Хәерле кич, исәннәрмесең? Аллага шөкер, кабат шушы матур залларда сезнең белән күрешүләр насыйп булды. Мин, Рамил Шарапов, сезне шушындый шаян, көлкеле, кызыклы концертта сәламли алуыма шундый чиксез шатмын. Сорыйм әле, сез шатмысың мине күрергә? Дөресен генә әйткәндә, миңа бит бөтен җирдә шатланалар. Кая гына барсам да килеп керүем була. Ой, Шарапов, син генә җитмисең дип каршы алалар. Инде килгән килгән бүген инде минемчә шушы залда 100% юмор хисле тамашачы җыелган дип уйлыйм мин. Инде бүген көлергә генә килгәнбездер. Менә кемнәр бүген ял итәргә, көлергә дип килде? Кулыгызны күтәрегез әле. Ух ты! Ә кемнәр инде җырлар тыңларга килде, кулыгызны күтәрегез. Ә кемне хатыны сөйрәп алып килде? Бар икән андыйлар да. Минем кәеф әйбәт, сезнеке ничек? Исән имин килеп җиттегезме? Әйдәгез сезнең кәефне тикшереп карыйбыз. Залны икегә бүләм. Бу якларның кәефе нык әйбәт булса, бер-беребезгә дәррәү килеп алкышлыйк әле. Ух ты! Әйбәт! Ә инде бу яклар теге якны уздырырлык иттереп, аяк дөбердәтеп сызгырабыз. Бер, ике, өч! Абау! Иң кызыгы шунда, бөтен хатын-кыз сызгыра монда. Балконнар бармы? Куллар селкик әле бер-беребезгә. Һәм инде бөтенебез бергә. Бер, ике, өч. Алкышларны туктатмыйбыз. Сез шундый күп килеп җиттегезме әле барыгыз да? Бу якка вообще кырау суккан бугай. Алдагы рәтләргә. Инде барыбыз да бүген беләбездер, бүген нинди көн? Апа әйтә, четверг ди. Нинди көн? 12 апрель. Космонавтика көне, әйе. Әлбәттә, инде 1961 елда Юрий Гагарин космоска очкач, минемчә ул вакытта бөтен бала, шушы заман балалары космонавт булырга хыялланганнардыр. Бәлкем залда да бардыр инде менә шушындый кешеләр. Кем кечкенә вакытта космонавт булырга хыялланды? Кулыгызны күтәрегез әле. Бер апа җаным, син хыялландыңмыни? Бу якта апа гына хыялланган. Кем космонавт булырга хыялланды? Абый җаным, син бара булдыңмы космонавт? Юкмы? Хатын җибәрмәде. Алар җибәрмиләр инде шулай. Ничек? Ә, понял. Мин нәрсә әйтәсе килә, хәзерге заманда инде күбесе теге космонавт булырга никтер хыялланмый. Ә, бер мәктәптә беренче сыйныфны бер укытучы җыеп алган да әкертен аңлата икән. Тәк, балалар, менә хәзер инде сез беренче сыйныфта, 11 ел укыганнан соң барыгызга да һөнәр сайларга кирәк булачак. Менә кемдер булып чыгырсыз. Вәлиев, синнән сорыйм әле, үскәч кем булырга хыялланасың? Вәлиев торып баскан да. Апа, мин үскәч бизнесмен булам, дип әйтә ди. Бизнесмен булам, күп иттереп акча эшлим, өйләнәм, хатынга күп иттереп шуба алам, бриллиантлар, атна саен мин аны чит илгә ял итергә җибәрәчәкмен. Утыр, утыр, Вәлиев, маладис, хыяллан, дип әйтә ди. Артур, син утырып торасың, син үскәч кем булырга хыялланасың? Артур торып баскан да. Апа, мин үскәч укытучы булырмын дигән идем дә, ну хәзер минем Вәлиевнең хатыны буласы килә, дип әйтә ди. Кем нәрсә турында хыяллана, инде йөзләребездә һәрвакыт елмаю булсын һәм инде алкышларыбызны жәлләмибез. Сәхнәбез түрендә татар КВНның пенсионерларын чакырыйк әле бергәләп, әлбәттә, алкышлар белән. Каршы алабыз! Хәерле кич, дуслар, исәннәрмесез? Исәнмесез, сәлам, Казан! Без әле пенсиягә чыкмаган, күренеп торадыр. Юк, миннән күренмидер, Айназдан күренәдер. Ярый, дуслар, без э, үзебез Чаллыдан, сезгә шундый Чаллыдан мәзәкләр, миниатюралар, КВН алып кайттык. Әйдәгез әле алкышлар белән башлап бик җибәрик. сагындык. Бик Киттек. Эх, чабата, чабата, чабата тулаек, син җаный нигә бөек чабата, чабата, чабата. А, Исем кушу ул бик мәшәкатьле эш. Әйдәгез карап үтик. Так, Зөлфия, тыңла, Зөлфия, тыңла, әйме? Әйе, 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 давай. Так, э, Эдик, Тарас, Антон сразу юк. Нигә? Беренчедән, без татар, икенчедән, кушамат. Ансы бар. Так, алай булгач, әйдә, әйдә Рөстәм. Юк, Рөстәм булмый. Ул минем бывший. А. Алай булгач, Ленар. Юк инде, Ленар ул бит Рөстәмнең дусты. Алай булмый. Кара әле, әйдә җайлырак алай булгач, әйме? Җайлырак ясыйбыз. Кем белән син йөрмәдең, әйдә. Артем, Геннадий, Бенедикт. Бенедикт бар? Бенедикт. Зашибись. Әйе, менә дәрес башлана, күз алдыңа китерәм. Тактага чыга. Тактага чыга Хайруллин Бенедикт Айдар улы. Менә дигән бит. Менә дигән, әйе. Ярый. Бәлки Рамил кушабыз. Рамил. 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 Юк, Рамил болай теге. Матур исем. Матур. Аңладым, аңладым. Ярый, калсын. Уйлап таптым бит әле, уйлап таптым. Нинди? Илсур Раисович. О, олы исем. Илсур Раисович. Күз алдына китер. Илсур Раисович Айдарович. Ике отчестволы кеше булмый бит инде. Кара, нәрсә сөйлисең син? Да, да, Зөлфия. Ярар, Зөлфия, киттем мин, ә. Вакыт кыса, киттем. Кая киттең син? Исем кушырга кирәк. Соң, Зөлфия, мин бит авылда бердәнбер мулла, ә. Рәхиләнең ашы, күрше Фәрит сыер суйган, шунда чакырды. Таһирның улын сөннәткә утыртырга. Ярар, киттем мин, давай, пока. Гел Рәхмәт. йөрисең син шулай, ә. Пока! Чабата, чабата, чабата тулаек, син җаный нигә боек? Чабата, чабата, чабата тулаек, син. Барыгыз да авылда булган бардыр, күз алдына китерегез, авыл магазины шундый бәләкәй генә, кемдә нинди инде, безнең авылда бәләкәй генә шундый магазин, бер генә сатучы апа. Авыл кибетендә булган хәл. Киттек. Чәчкәләрнең нигә кирәк? Сәлам, Чулпан. Фәнис, мин сиңа нәрсә әйттем? Йөрмә монда. Бурычка бирмим, все, бетте. Ел саен монда, рәхәткә чыксын, бар кит моннан дидем мин сиңа. Чулпан. Нәрсә? Мин аңа килмәдем. Ә нәрсәгә? Бөтен бурыч дәфтәрләрен чыгар әле. Бөтен- 2000дә, 2007дән алып, әйдә, 2007, 2008, 2009ның җәе, әйдә, 2013, 15, 18гә кадәр алдыңмы? Менә, менә, менә. 8 дәфтәр, барысы да монда, барысы да язылган. Барысы дамы? Әйе. Ай, акча. Кара. Бөтен бурычны да алып килдем. Кайдан шулай күп акча алдың син? Монда 759 тәңкә, әйе, дөрес әйтәсең. Ага, а кая 60 тиене? 60 тиенеме? Все, давай, хай, шутлыйм мин. Ага. Кара әле, Шолпан. А? Син бүген нишлисең? Эшлим. Кара, бүлдердең, ә, оныттым. Күпме булды монда? 65 елга инде. Алдама. Әйдә. Юк, болай аквапаркка барайым, Казанга ял итәргә. Аквапаркка? Әйе, атна саен йөрим бит мин, баедым. Кыйммәт бит ул, анда бит Фи, кыйммәт бәяләр бит. Әле теге атнада гына Турциядә ял итеп кайттым. Өч ай буе Турциядә яшәдем. Ә, әйтәм, авылда сөйләнәләр өч ай буе запойда дип. Син Турциядә икәнсең. Әлбәттә, Турциядә. Күренеп тора, әнә, күренеп тора, битең кып-кызыл Турциядән, кояштан. Юк, ансы сваркада мин киртә ясыйм ансы. А, аңлашылды. Киртә нигә сиңа? Яңа киртә куям әле, кермәсеннәр миңа. Теге алюмин профильдән. Ни, Турциядә шәп, конечно, әкият вообще. Да, Әкият. ну-ка сөйлә әле Турция турында нәрсә анда? Ух, сөйләп китәм, ничек очканны сөйлим ха. Мәскәүдә эчеп утырабыз, әйме, дуслар белән, дус малайларым белән, егетләрем белән. Традиция инде мунчада җыелып эчәбез без. Ага. Шунда эчтек, эчтек тә йокыга киткәнмен. Уянсам, Стамбул, улица Ленина, 45, өченче этажда минем ачкыч туры килгән квартирага шунда ятам. Туктале, нәрсә сөйлисең син? Бу бит ирония судьбы или с легким паром. Эх, ышанма. Алдакчы. Гомер буе алдакчы булдың инде син. Яра, Чулпан, ни? Нәрсә? Машина алдым бит әле. Эй, алдама, нинди машина? Вообще рәхәт, кнопкага басасың кабына, кнопкага басасың сүнә. Андый машиналар булмый. Монда берасың Салават җырлый, берасың Айдар Галимов. Нюша, Хрюша һәм калганнары. Русское радио икенчедә минем. Ярар. Менә, ышанмасаң, тәрәзәдән кара, тәрәзәдән кара, әнә. Ә, күрдеңме? О, менә теге зур кара машина мәллә? Юк, теге бәләкәй кызылы, люлькалысы әнә кырыенда тора, минеке. Ярый, аңлашылды. Ярый, мин сине бик котлыйм. Котлыйм, бурычларыңны капладың. Молодец. Мин ышанмый идем. Чыннан әйтәм, ышанмый идем сиңа. Күтәрдең кәефемне. Әйдә, шул исәптән мин сине сыйлап алам, әйдә. Берәрне салам давай. Әйт, менә сиңа. Әйдә, үземә дә булсын, әйдә. Шундый шатлык. Көт әле, Чулпан, көт әле, шул хөрмәттә миндә сиңа бүләк бар бит. Нинди? Мәле. Яңа дәфтәр? Конечно, закускасы эчеп булмый бит. Әйдә, шампиньон, әйме, кызыл икра миңа. Әнә теге кыярларны бирсәң. Эй, тагын бурычка аласың инде, Фәнис. Бар әле, кит әле моннан, ә? Рәхмәт, дуслар. Э, алга таба дәвам итәбез. Күз алдыгызга китерегез. Э, Кто хочет стать миллионером тапшыруы. Вопрос на 3 миллиона. Татар инде, аңласы, аңлагызча. Хәерле кич, дуслар, тагын бер тапкыр без рекламадан соң чыгабыз. Безнең финал 3 миллион. Студиядә Фәнис Идрисов. Әйе, Идрисов. Азат улы. Әйе, әйе, Азат улы. Хатыны Сәкинә. Җитте, аңлады. Барыбыз да беләбез. Идрис, 3 миллионга сорау, бер сорау калды. Киттек. Шундый сорау. Киттек. Менә бу дүрт элементтан Менделеев таблицасында кайсысы бар? А. Гелий. Б. Галимий. В. Салаватий. И Д. Мортазий. Так, Салаватий бөтен җирдә бар инде, ул, әйме? Салаватий так пропустим. Так, Галимий точно юк. Нигә? Аның хәзер Бакалада гастрольләр, минем кайныш әйтте. Кичә WhatsApp-тан җибәрде, шунда бар Гали. Так, минем подсказкалар калдымы соң әле? Подсказка бар, сез дустыгызга шалтырата аласыз. Әйдәгез, шалтыратабыз. Урта, Урта Чүпрәк авылы. Председатель Илхам әйдә, Илхам абый. Все, шалтыратабыз, әйдәгез. Алло. Алло, алло, әйе. Илхам абый, сәлам. Сәлам. Илхам абый, теге пульт яныңдамы, пульт? Пульт янымда, янымда, әйе. Җиденче каналга бас әле. Хәзер, хәзер, бастым. Ничәнче период? Өченче период бара. Ак Барс җиңәме? Җиңә, җиңә. Ох, Аллага шөкер. Хәзер тугызга, күчер тугызга. Хәзер, хәзер, тукта, тугызга бастым. Кара әле. Алла, син мәллә бу? Кызым, кызым. Балалар, бөтенегез, күршеләрне чакырыгыз. Әйдә, бөтенегез килегез Сәлам, монда. Илһам абый, сәлам. Әйе, телевизорда мин. Пип, пип. Гафу итегез, сезнең вакытыгыз бетте. Тукта, гафу итегез. Алло, әйе. Алло. Әйе. Фәнискә трубканы бир әле. Алло, Илһам абый, сәлам. Сәлам. Илһам абый, сөйләшә алмыйм әле, тапшыруда, яме шалтыратырмын. Давай, Ярар, пока. давай. Карагыз, кем соң бу? Председатель мәллә? Әлбәттә. Минем телефонны ничек белде соң ул? Ой, бөтен әйберне таба председатель безнең вообще шәп кеше, молодец кеше. Теге елны ике сыер урлаганнар, яйме? Әйе. Югалган и сыерлар. Мәскәүдән комиссия җибәрделәр. КГБ, ФСБ табылды. Кайда Табылды. таптылар? Ниндидер хайваннар төнлә бөтен кеше йоклаганда председательнең сараена кертеп куйганнар. Һәм беләсеңме, шул кабахәтләр алдан инде, алдан белеп, председатель сыерлары тамгасын куйганнар моңа да. Ә безнең председатель аңламыйча дүрт көн буе ашаткан бит әле үземнеке ди. Шундый ачык күңелле кеше инде Под, үзе. подстава инде, подстава. Ясыйлар. Һә, кешеләре шундый. Ярар. Ярый. Под- Әйдәгез, сүзгә подсказкалар күчәбез. калабыз Сүзгә соң, күчәбез сорауга. Сезнең бер подсказка калды 50-гә 50, 50 на 50. 50 на 50, әйме? 50 на 50. 3 миллионны 50 полтора миллиона, в принципе, миңа җитә инде бу. Сөйләштек? Юк, мин аның турында түгел, мин әйтәм 50 на 50. Бер вариант, ике вариантны атып алып куябыз. Әйдә. Әйдәгез, ике вариант китә. Әйдә. Калдылар Гелий һәм Салаватий. Салаватий. Алайса, вариант Б, Салаватий. Димәк, сез уйлыйсыз, Менделеев таблицасында Салавати дигән элемент бар. Ә син нәрсә, Менделеевта Салаватның булганы юк дип уйлыйсыңмы әллә? Бар, Салавати. Кызганычка каршы бу дөрес түгел. Гелий, дөрес җавап гелий. Гафу итегез, сез җиңелдегез. Гафу итегез. Алло, әйе? Алло, теге хайванга әйт, өйгә кайтмасын. Председатель Илһам абый? Юк, хатыныгыз шалтыратты. Рәхмәт. Моның белән тәмам зур рәхмәт сезгә, дуслар. Рәхмәт, Казан. Тыңлаган өчен, алкышларыгыз өчен. Көлегез, рәхәтләнеп. Сау булыгыз, Чаллыга сәлам. Татар туеның пенсионерлары, көчле алкышлар! Рәхәтләнеп килдек, әйме. Инде без менә хәзер дәвам итеп, безнең спонсорлар бар. Пожалуйста, һәрберсенә алкышларыбызны жәлләмик әле. Э, концертның генераль спонсоры Дивон Кредит акционерлык банкы барыгызга да хәерле кичләр, яхшы кәеф тели. Афиша Казани шәһәрнең барлык күңел ачу чаралары безнең афишаларда. Барс Медиа реклама агентлыгы без реклама турында барын да беләбез. Медиа Advertising Group реклама агентлыгы түбә корылмаларына һәм яктыртылган бренд-маурларга компаниягез турында мәгълүмат элегез һәм бөтен шәһәрдә үзегезне танытыгыз диелгән. Партнерларыбыз Татнефть компаниясе, Агропартнер, Агросила акционерлык җәмгыяте, Амваль һәм Ямаль э, консалтинг компаниясе диелгән көчле алкышлар. Татар радиосы милли радиостанцияләр арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бар тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртәне яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез һәм көн дәвамында бар тик позитив таратабыз. 100 һәм 5 FM яхшы кәеф дулкынында кал. Бүген сезнең белән кич дәвамында без көн саен тәүлек әйләнәсендә 105 FM ешлыгында яхшы кәеф таратучы татар радиосы. 100 һәм 5 FM яхшы кәеф Казанда, Яшел Үзәндә, Арчада, һәр кайда диелгән. Татмуз ТВ татар музыкаль телеканалы иң якты, иң сыйфатлы бөтен татар эстрадасын күрсәтүче шәп канал Татмуз ТВ. МТС, Летай ТВ, Таттелеком, Билайн ТВ, Ростелеком, Башинформсвязь, Уфанет, Оникс, Зенадольск, Дом.ру операторларының әлеге каналына тоташтыруны сорагыз. Каналны TMTV онлайн.ру сайты аркылы да карап була. Ул сездә булырга тиеш, дуслар. Аллага шөкер бетте. Алкышлап алыйк һәрберебезгә. Инде концертыбызны дәвам итеп сәхнәгә чакырасы килә. Татар эстрадасының популяр җырчысы, сез яраткан Илназ Минвәлиев. Язгы бәйрәмнәр белән барыгызны да. Хәерле кичләр! Кырау алды сөю чәчкәләре. Терелерме икән бу гөлләр? Яшәрергә күпме вакыт кирәк? Төзәлергә әрнү күңелләр. Күңелемдәге сөю гөлләренә Салкын сулыш өрдем, түзмәдем. Сулды инде бәхет чәчкәләрем, Ә син шуны никтер сизмәдең. Арабызда булган саф сөюне Тиңлидем гөлле аланга Һәр чәчкәсе нурдай балкый иде Яшәү көче биреп бу җанга Күңелемдәге сөю гөлләренә Салкын сулыш өрдем, түзмәдем. Сулды инде бәхет чәчкәләрем, Ә син шуны никтер сизмәдең. Хәерле кичләр барыгызга да. Исәнлек, саулык. Яз бәйрәмнәре белән, җылы килү белән, килеп утыруларыгыз белән чын күңелдән котлыйм. Балкын! Язлар килә гөрләп табигатькә. Ә гөлләрем никтер яшәрми. Алдап алдап мине юатма син. Үткән белән кеше яшәми. Күңелемдәге сөю гөлләренә Салкын сулыш өрдем, түзмәдем. Сулды инде бәхет син шуны никтер сизмәдең. Сулды инде бәхет чәчкәләрем, ә син шуны никтер сизмәдең. Ә син шуны никтер сизмәдең. Сәнең саулык телим барыгызга да. Сән сау гына булыйк. Сагындык бит үзегезне. Эй, күбрәк чабыгыз әле, көндәшсеннәр әзрәк. Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунакларыбыз, килгән кунаклар, килмәгәннәр, килеп җитәчәкләр һәм башкалар. Ничек кәефләрегез? Әйбәтме? Рәхмәт. Менә 2011 елда бер күлмәк белән чалбар тектергән идем, бүген кидем шуны. Фирдүс Тямаев әйтмешли, матурмы? Нар ярый инде, яз булгач, теге яшәррәк китербез дип тырышабыз, әле дә яшәлебез. Бала чага буласыбыз килә, җыр белән, сәхнә белән. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, шушындый матур безнең татарча солянка дигән концертларыбызга бик күпләр бит инде айлар буе барса да шулай итеп тулыландырасыз. Аларга да бик зур рәхмәт. Шундый артистларны, шәхесләрне җыеп, шушы сәхнәгә алар алып чыгалар. Безгә сезнең белән очрашырга мөмкинлек бирәләр. Үзегезгә дә рәхмәт әйтеп, аларга да рәхмәт әйтеп, кул чаптырып китим әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәк тормышыбызга изге теләк теләп, Кукмарада яшәп ятучы Нурсил Шәймарданов иҗат иткән җырны җырлап китим әле. Сезгә изге теләк теләмичә бүтән әйбер теләп булмый. Изге теләктә калыйк, шулай күрешеп торыйк, җырлашып яшик. Изге теләк. Әйдәгез әле бергәләп, башыннан ук күңелле үтсен әле концерт. Кулларны күтәрик әле. Еп, әйдә, рәхәтләндереп гүләй итик. Гүләй, гүләй дип. Телим сезгә, телим дуслар, бары тик изге теләк. Тормышыгыз җиңел барсын, якыннар булсын терәк. Яшик әле шушы җирдә, дус тату булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, безнең һәммәбезгә дә. Яшик әле шушы җирдә, дус тату булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, безнең һәммәбезгә дә. Эх, иш буе җырласак сезгә. Изге теләк дога диләр, изге теләкләр телик. Мизгел булган бу дөньяның яшәүнең кадерен белик. Яшик әле шушы җирдә, дус тату булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, безнең һәммәбезгә дә. Яшик әле шушы җирдә, дус тату булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, безнең һәммәбезгә дә. Филармония, Казан һәм безнең иң яраткан тамашачыларыбыз. Рәхмәт сезгә! Туганнар булса яныңда, дуслар булса зур терәк, авырлыклар да сизелми, яшәве җиңелрәк. Яшик әле шушы җирдә, дус тату булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, безнең һәммәбезгә дә. Яшик әле шушы җирдә, дус тату булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, безнең һәммәбезгә. Тагын бер көн! Яшик әле шушы җирдә, дус тату булып бергә. Тик уңышлар юлдашы булсын, Безнең һәммәбезгә дә тик уңышлар юлдашы булсын. Безнең һәммәбезгә дә Казан! Бәйрәм бүген. Исән сау гына булыгыз. Рәхмәт сезгә. Исән булыйк. Күрешеп торыйк. Эх, Илназ Минвәлиев! Илназ Минвәлиев! Балкон сезне дә яратабыз. Күренмисез только. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Исән сау булыгыз. Бәйрәм белән тагын бер кат. Тагы бер кат Илназ Минвәлиев! Илназның теге фигурасы булгач, болай була, җыеп йөреп маташа. Минек ди, көнләшсен диеп. Әле миннән көлеп йөри теге. Синең фигура фигурамы дигән була. Сорыйм әле сездән, минем фигура нормальныймы? Точно нормальныймы? Конечно, нормальный. Ике катыштан кидә нормальный да булмасын. Менә бераз көлә башладыгыз хәзер. Мин менә сезне тикшереп карыйсы килә. Дөрестән дә көлергә килгәнсез микән? Менә бит инде командалар бүлендек. Бу бер як команда, бу икенче, балкон өченче. Балкон, исәнмесез, кул чабыгыз ә бер-берегезгә. Бар икән халык, мин сезне күрмим, утлар яктырта. Менә хәзер тикшерәбез. Мин бер ике өч дигәч, менә бу яклар 5 секунд булса да хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи дип торырга тиеш. Көлергә килгән микән? Бу яклар уже сездән көләләр. Әзерме бу як? 5 секунд. Исегездә калдырдыгызмы теге сүзне? Нык авыр сүз ул. Бер, ике, өч. Ой, бу теге җәй көне күлгә җыелган бәбкәләр кебек. Молодцы! Сез көлеп утырмагыз. Сезнеке була 5 секунд ха-ха-ха-ха-ха-ха дип утырырга кирәк. Абый, әзерме син? Что-то бик беззвучный да гына утырасың әле син. Бер, ике, өч. О, бу теге авылда көтүгә сыерларны куган. Ха-ха-ха-ха дип. Балкон әзерме? Сезнеке хо-хо-хо-хо була. Бер, ике, өч. Булды, аңладым мин сезне. Балконны ишәсез хәзер. Хәзер менә өч команда бер үк вакытта бергә кабатлый шул сүзләрне. Бер, ике, өч. Мин үземне теге психушкада дип хис итәм хәзер. Менә шулай көлергә кирәк, елмаерга. Һәм инде сәхнә түренә чакырасы килә. Күп кырлы талант иясен, ул да булса барыгыз да аны беләсез. Сез яраткан, яратып өлгергән Алмаз Мирзаянов! Әйттем бит! Фигура нормальный ма дим ул? Менә нормальный фигура. Ә инде. Аңа карамастан ике баласы бар. Каян гына була торгандыр инде, белмим. Менә шушындый булып та бер тапкыр да өйләнгән юк әле монда. Авыл ерак бит. Авыл ерак. Мөслим районы Татбүләр авылы. Мөслимнәр бармы монда? Эх, әнә бит. Казаннан 350 километр ераклыкта урнашкан авыл. Әниләр шунда яши бүгенгесе көндә, Аллага шөкер. Кызлар белән танышам, йөрим, өйләнергә ниятлим дә. Авылга алып кайтып таныштырырга кирәк бит әниләр белән. Кайта гына башлыйбыз, кайта-кайта теге кыз ошамый башлый миңа уже. Җырак бит, Мамадыштан борылабыз да кайтабыз, борылабыз да кайтабыз. Болай булмый, диде әни. Үзем киләм Казанга, диде. Сыер ташлангачтын, диде. Ташлангач диләрдер бит инде. Әйе, сөте тәмсезләнә башлады диде, скоро килеп җитәргә может, җәйгә өйләнгән дигән хәбәре чыкса, аптырамассыз, ярыймы? Әй, ир-ат хатын-кызсыз, хатын-кыз ир-атсыз яши алмый бит инде. Аны интернетта да язылган. Э, ничек әле? Хатынсыз ир, бетсез эт кебек дигән. Яшәргә була, но күңелсез ди. Эй, хатыннар кул чапкан була. Ә ирсез хатын, этсез бет кебек дигән. Яшәргә була, но кусать некого ди. Язылган. Шуңа күрә бер-берегезне тапкансыз икән, беркемгә бирмәгез, ярыймы? Матур-матур сүзләр генә әйтеп яшәгез. Иркәләп сөеп кенә яшәгез. Ил алай булмыймы ул? Өйләнеш мин күзәтәм. Менә өйләнешкән парларны өйләнешкәнчә хәтле карыйм, аннан соң үз... Сездә үзгәреш булдымы? Туйдан соң. Бик авыз ачып әйтеп тә булмый бит әле, өйгә дә кайтасы бар, әйме? Әй, малай. Башта ничек йөриләр? Куллар кулдан ычкынмый. Атлаган саен чупыр-чупыр киләләр. Ул матур сүзләр. Керпем, куяным, песием, бер хайван да калмый. Өйләнеп бер дүрт елдан соң карыйм, куллар ычкынган, салкын караш ташланган, теге хайваннар зурайган. Шулай ич инде. Мәзәкләрне, анекдотларны тормыштан алына диләр күбесен. Күбесендә хатын-кызга игътибар җитмәгәнлеге сизелә. Сез дә игътибар иткәнегез бар микән? Бер хатын ирен ачулана, Эй, бер көн айнык кайтып күрсәт әле. Хатын-кызның проблемасы бит инде ул, әйеме? Бер көн айнык кайтсаң, ишек алдында соңгы үрдәк калды, шуны суеп бер тәмле ризык пешереп ашатам үзеңә дигәч, икенче көнне эшеннән кайтуына, ишек алды уртасында Лыгыр исерек ире үрдәкне кочаклап җылап утыра икән. Борчылма, үрдәккәем, яшисең әле син, яшисең, дип әйтә ди. Икенче бер ир-ат төн уртасында өйгә кайтып керә. Төн уртасында кайткач аңлашыла, салынган. Эштән соңга калынган, хатыны каршына сәгать тотып чыккан, кара вакытны, кара сәгатьне, нишләп йөрдең бу вакытта, кара сәгатьне ди икән. Тегесе, кая кит әле моннан, җыр, сәгатеңне алып ат, дип әйтә ди. Менә минем әти кайтканда, әни календарь тотып чыга иде, дип әйтә ди. Андыйлар да бар. Төрлесе бар. Ерак йөрисе түгел, үземнең әти белән әни, монсын инде интернетта да сөйләгәнем булды, э, телевидениедән дә сөйләгән булды, сөйләп туя алмыйм, аларга сокланып карыйм, үземнең әтием белән әнием 37 ел ярым матур итеп, үрнәк гаилә булып яшәгән гаиләләрнең берсе. Менә минем 37 э, ел ярым торганнар алар, әй бит. Мин аларны 30 ел ук беләм дип әйтмим инде. Аларны белгәннән бирле минем әтинең әнигә мин сине яратам дип әйткәнен ишеткәнем булмады нишләптер. Ул аны әйткәндер бит инде, әйме? Без гаиләдә өч бала, ул аны әз дигәндә өч тапкыр әйткән бит инде. Тирәнтен уйласаң инде. Куяным дигәне точно булмады. Алай дисә, әни обморокка ава гына шунда. Но без бер сокланып караган мизгел. Капка төбенә машина белән килеп туктаган саен, әти гомергә тиз генә машинадан беренче булып төшеп, машинаны әйләнеп узып, гомергә әнинең ишеген ачып чыгара торган булды. Чөнки юл ишек эчтән ачылмый иде. Әни шуны белми хаман. Күрсәгез әйтә күрмәгез, пожалуйста, яме. Менә үзегез көләсез дә, үзегезнең кайсыгызның ире көн саен матур сүз әйтеп торасың? Кул чабыгыз әле бармы андыйлар? Бармыни? Чынмы соң ул? Ә кемнеке ярты елга бер булса да чәчәк күтәреп кайтты шулар? Кул чабыгыз әле, өстә дә, аста да. Кемнеке машина бүләк итте? Стиральный булса да. Ә алай булса күбрәк. Әгәр ирегез сезгә көн саен матур-матур сүзләр әйтеп тормый икән, ул әле сезне яратмый дигән сүз түгел. Просто безнең татар җегетләрендә не положено көн саен җәелеп китеп хатынны мактап утырырга. Бозыласыз, җегетләр шулаймы? Озак чаба алмадыгыз только. Төрттеләрме? Төрттеләр. Безнең казларыбызга, безнең Илдәге яшәгән хатын-кызларга матур сүзләр әйтмичә мөмкин дә түгел, дөресен генә әйткәндә. Матурны әйтеп торалар бит инде. Дөньяның иң матур хатын-кызлары яшәгән төбәктә яшәү белән горурланам мин. Иң матурлары, иң акыллылары, ялагайланып әйтүем түгел, без ике ел элек Кытайга барып кайткан идек, шуннан соң точно аңладым, бездә иң матурлары. Алар да үзләренчә матур инде. Ана бер билгеле шагыйрь язган, хатын-кыз ямьсез була алмый, хатын-кыз чибәр була, шуны күрмәгән ир-ат ул, әлбәттә, Җүләр була. Нәрсә? Хайван диме? Хатын-кыз ямьсез була алмый, хатын-кыз матур. Матур хатын-кызны һәрвакытта ир-атлар матурлатыр дигән. Без булмасак, тоже беркемгә кирәгез юк инде. Җегетләргә дә кул чабыгыз әле. Шулай да егетләргә бер генә үгет насыйхат, мин инде алай бик зурлап үгетләр әйтә торган кеше түгел. Бик матур шигырь юллары аркылы үзегезгә, җегетләр, кабул итеп алыгыз әле. Яратыгыз аларны. Матур булганда да. Ярат аны гамьсез булганда да. Ярат аның матур күзләреннән шатлык яше тулып торганда да. Ярат аны усал чагында да. Ярат аны назлы чагында да. Ярат аны юлда чагында да, бер өстәл артында табында да. Ярат аны битен юганда да, чәчкәйләрен тарап торганда да, ярат аны җирдә яз булганда, күз ачмаслык ачы буранда да. Ярат аны. Гомер сабаннары йөзләренә буразналар ярсалар да, ярат аны, чәченә чаллар кунып, тешкәйләре сирәкләнеп калсалар да. Яратып яшик әле. Рәхәт бит. Матур бит дөньялары. Яратып яшәсәк, гомер матур уза, сөенеп каршылыйк таңнарны. Уфтанып яшәсәң, йөрәк кенә туза, чәчләргә чал керетә зарлары. Дөньяны яратыйк, туган дип җан атыйк, гомер ул бик кыска, онытмыйк, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатыйк, дусларны, дөньяны яратыйк. Дөньяны яратыйк, туган дип җан атыйк, гомер ул бик кыска, онытмыйк, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатыйк, дусларны, дөньяны яратыйк. Бәхетле булырга, сөенеп яшәргә, Ходайның сорыйк без догасын. Ялгызлыктан көеп, язмышка көенеп, ялгызың яшәргә язмасын. Дөньяны яратыйк, туган дип җан атыйк, гомер ул бик кыска, онытмыйк, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатыйк, дусларны, дөньяны яратыйк. Әй, бер биик әле. Бүләк итик сөю, наз көткән җаннарга, көтеп алыйк бергә язларны. Яратып эндәшик ялгыз калганнарга, кызганмый өләшик назларны. Дөньяны яратыйк, туган дип җан атыйк, гомер ул бик кыска, онытмыйк, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатыйк, дусларны, дөньяны яратыйк. Дөньяны яратыйк, туган дип җан атыйк, гомер ул бик кыска, онытмыйк, онытмыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатыйк, дусларны, дөньяны яратыйк. Ярларны елатмыйк, иркәләп юатыйк, дусларны, дөньяны яратыйк. Дусларны, дөньяны яратыйк. Алмаз Мирзаянов! Күп кырлы талант иясе Алмаз Мирзаянов! Ходаның рәхмәте булсын. Субханалла. Чәчәге дә бар әле. Алмаз Мирзаянов. Көчле алкышларыбыз. Алмаз, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Дөрестән дә инде Алмаз безнең бик күп кырлы талант иясе. Яраттыгызмы? Дөрестән дә яратырлык. Алмаз янында мин бассам, әйме, теге Маша и Медведь мультфильмы искә төшә. Но мин Машасы. Инде шаяртабыз, көләбез. Минем сорыйсы килә, менә кайсы төбәкләрдән шушы залга җыелганнар икән? Казанлар бармы? Кулыгызны күтәрегез әле. Иң ерактан килгән кунакка күчтәнәч бар. Кемнәр кайдан килде? Апа җаным, пожалуйста. Башкортостан Нефтекамск һаумыһыгыз. Ничә километр ара Казан белән? Бер 700-600 бармы? 700 километр килдегезме шушы концертны карарга? И, әйткән булсагыз, үзем киләем бит. Сезгә күчтәнәч, кул чабыйк әле. Менегез әле сәхнәгә. Нефтекамск, килегез әле, куллар чабалар бит. Һәр көн күрешеп булмый. Кулларны ныграк чабыйк әле. Исәннәрмесез, кочаклашыйк. Инде безнең шаян концерттан сезгә күчтәнәч Башкортстан ягына, ул да булса Казан чупы-чупысы. Чупы-чупыс бүләккә шаяртам гына, хәзер бүләген алып чыгам, ул да булса, ул да булса үземнең DVD дискны сезгә бүләк итим әле. Кайчан сезгә киләбезме? Әйдәгез бүген кайтып китик. Алкышларыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде без бүген безнең бүләкләр бик тә күп сезнең өчен. Менә хәзер сезгә бер конкурс игълан итәсе килә. Кем дә кем 4 юллык э, шигырь яза, бер куплетлы. Ул инде аның темасы космоска нинди җырчы белән очар идегез дигән тема. Концерт буена языгыз, бергәләп укырбыз, бүләкләребез җитәрлек. Шуңа күрә сезгә бар тик уңышлар телим. Бер куплетлык шигырь. Кем белән космоска очар идегез? Һәм инде концертыбызны дәвам итеп, сәхнәбез түренә чакырасы килә яшь җырчы кызыбызны Дилия Ахметшина. Алкышларыбыз күбрәк кызлар чыга, кызлар! Сиздермичә йөрмә хисләреңне, күңелен яратса түземсез. Бер мизгелдәй кыска гомерләрне сөйми яшәүләрең нигезсез. Алдама җаныңны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Типкәнем мин дә, хаталанмам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Бәйлә миңа сөю хисләреңне дә бөюче йөрәк ярасын. Күңелеңдә булган мәхәббәтең бары тик сер булып калмасын. Алдама җаныңны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Типкәнем мин дә, хаталанмам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Алдама җаныңны, алдама йөрәкне, тоясың бит сөеп, сөеп, сөеп. Типкәнем мин дә, хаталанмам җаным, сине генә сөеп, сөеп, сөеп. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Яшәрмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Сөярмен, сине генә сөярмен, сине генә сөярмен. Дилия Ахметшина. Яшь, талантлы җырчы кызыбыз Дилия Ахметшина. Менә инде хәзер сәхнәгә чыгачак артистыбыз. Җырла дисәң, җырлый. Гармунда уйна дисәң, өздереп гармунда уйный белә, шаярт дисәң, шаярта белә. Теге конкурсны истә тотып, шигъри юллар белән, мин аны шигъри юллар белән сәхнәгә чакырасым килә. Космоска очарга дисезме? Ул очса миннән калмас, шаркылдап көлеп очарбыз, мин һәм ул Хамзин Алмаз! Легендар Алмаз абый Хамзин! Язучы Нурихан Фаттах белән Фикрәт Табиев дигән кеше университетта укыган вакытта икесе бер тулай торакта, бер бүлмәдә яшәгәннәр. Соңарак Табиев КПСС өлкә комитетының беренче секретаре булгач, зур гына киңәшмәләрдә Нуриханны сүгә торган була. Янәмәсе, син теге вакытта да бик саран идең, әйберләреңне яшереп, бикләп тота торган идең. Бу сүзләрне ишетеп торган язучы Роберт Батуллин, димәк, бүлмәдәге икенче кеше карак булган дип әйткән дә салган, ди. Менә шуннан соң, җәмәгать, Роберт Батуллин юкка чыга. Сөекле хатыны аны башындагы чәчен такырга кырып, сакалына тимичә түбәтәен кигезеп, арт ягына тибеп, өеннән куып чыгара. Ай, ниләр күрми бу язучы башлары! Нәрсәседер кычыткан Әчтерханга барган, ди. Ә менә теле кычыткан Роберт Батуллин кайларда йөри икән? Бу турыда дөнья радиолары ни сөйли? Чуанкинту Пекин Пекин, Чуанкинту Пекин Пекин, Пекин сөйли, Пекин сөйли. Хансю Пиатия Унти Роберт Матуллин. Бүген бөтен Кытай халык җыелышы Роберт Батуллинның цитаталарын халыкка тарату турында карар кабул итте. Хуан Текон Ханой, Хуан Текон Ханой, говорит Ханой, говорит Ханой, Ван Туапи Пушкин ку Батулилин. Пушкин и Батуллин, вот тема нашей сегодняшней беседы. У самого синего моря Тянгом Пинтю. Нагато Таганаки комика Куабиса Хоккайдо Рамбрабит татар. Япониянең Toyota маркалы җиңел машиналары белән Татарстан базарларын тутыруга Роберт Батуллин белән килешүгә кул куелды. Тонгомон Улан-Батор монгол. Улан-Батор радиосы сөйли. Роберт Батмунов сүзләренә җырлар тапшырабыз. Кытайга хәтле татар җирләре. Бу минутларда Батулла хәзрәт Мәккәдә ватаныбыз иминлегенә Татарлар, татарлар, ник болай шаулыйсыз? Мәскәүгә бәрелеп, сез нәрсә даулыйсыз? Мири Матьё, Роберт Батжуа сүзләренә. The American people to want know who is Юлиан Семенов and Роберт Бадуал. Америка җәмәгатьчелеген Роберт Батуллин белән Юлиан Семеновның бер төсле кыяфәттә булулары борчый. Бу ЦРУ өчен дә зур мәшәкатьләр тудыра, шуңа күрәдерме, Панаманың элекке президенты белән гомере буе төрмәләрдә утыручы индиец Палтирның да Роберт Батуллин түгеллеге ачыклангач кына төрмәдән чыгарачаклар. Казан сөйли. Үзебезнең вакыт булмагач, Мәскәү вакыты белән 7 сәгать 15 минут. Соңга калган хәбәрләр тапшырабыз. Моннан берничә ел элек Казан хулиганнары шәһәрне таракан кебек баскан чегәннәрне куып чыгардылар. Бу хулиганнарның шәһәр халкы өчен эшләгән бердәнбер мәрхәмәтлекләре иде. Хулиганнарның арасында Батуллай дигән бер яхшы кеше дә булган, ләкин алар аны тота алмаганнар. Соңгы версияләр буенча ул берничә ел элек татар драма һәм комедия театрында Баш режиссер да булып эшләгән, ләкин юк кына әсәрләрне олы юлга алып чыга башлагач, аның эзенә төшкәннәр һәм ул кәлтә елан шикелле Роберт дигән койрыгын калдырып Батулла гына булып калган һәм дөньяда берничә татар миниатюрлар театры оештырып җибәргән. Ләкин бу вакыт эчендә инде берничә дәүләт җитәкчесенең үлеп китүен, ике өлкә комитеты секретарының Мәскәүгә китеп яхшы гына урнашуларын һәм шуннан торып Татарстанның мөлкәтен тарката башлауларын белми кала. Аның баласы туа, Аның беренче сүзе, әйткән сүзе, әттә була, үзенең татар икәнлеген аңлый. Хатын аңа берничә тапкыр ягымлы итеп Батулла дип эндәшә. Ул үзенең кеше икәнлеген аңлый. Урамга чыкса, һәркем аңа сәлам бирә. Әйе, аның туган халкы, гаиләсе бар. Аларны саклап калырга кирәк. Дөнья радиолары шаулый-гөрли. Дөнья радиоларында илләр, халыклар язмышы. Ә Татарстан радиосында бер Хәмдүнә Тимергалиева гына Роберт Батуллин сүзләренә йөрәк өзгеч җыр суза. Эй, йоталмадылар гына, чәйнәп-чәйнәп карадылар, йоталмадылар гына. Мәдинә мөкәррәмә Батулла үпкәләмә. Рәхмәт. Менә мин күп вакытта сәхнәдә нәрсә бар, шуның белән театр куйгалыйм. Менә бу француз кызы. I love you дибә. Менә шуның белән җыр җырлыйм. Бер кыз күрдем шундый матур кыз ул. Бер җыр җырлый иде заманча. Ләкин ул җыр безнеңчә үк түгел. Күрсәтимме җырлап якынча. Лару, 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 лару. Лару, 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 ла. Лару, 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 лару. Лару, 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 ла. Бик матур кыз булып чыкты ул кыз. Күзен кысты миңа үртәде. Күз кысуы җанга ялкын салды. Теге җыры телдән китмәде. Лару, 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 лару. Лару, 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 ла. Лару, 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 лару. Лару, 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 лару. Ай, шаян кыз серле икән күзең, Сихерләде мине кидерде. Тыныч кына яшәп яткан чакта, Җырлап йөрим синең көйләрне. Лару, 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 лару. Лару, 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 лару. Лару, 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 лару. Лару, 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 ла. Тимә. Әй, шаян кыз җырла әле тагын, Булмаса да җырың татарча. Мәхәббәттә телләр киртә түгел, Аңлашырбыз Алла боерса. Лару, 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 лару. Лару, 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 лару. Лару, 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 лару. Әйдә. Лару, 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 лару. Әйдә инде. Аңламый. Татарча белми. Әйдә. Лару, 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 лару. Лару, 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 лару. Лару, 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 лару. Башын әйләндерми булмый. Булмый. Менә шулай итсәң. Легендар Алмаз Опа. Хамзин. Ай, рәхмәт. Алмаз абый Хамзин. Таяк инде, таяк. Үзебезнең кызларга ни җитә инде? Алмаз Хамзин. Бик зур рәхмәт. Алмаз абый, бик зур рәхмәт. Француз кызы димме? Мишель Берси habite à Paris. Je cinq je je ma cinq je ma. Инде көләбез, шаяртабыз. Менә хәзер сәхнәгә сезнең көчле алкышлары, алкышларыгыз белән, сез инде сизгәнсездер, бик күңелле миниатюра булырга тора. Һәм инде сезнең каршыгызда Чыктым аркылы күпер бию төркеме каршы алабыз. Чыктым аркылы күпер бию төркеме дуслар! Чыктым аркылы күпер бию төркеме, дуслар. Баши. Булды, чыкты. Бик зур рәхмәт, бәйрәм белән. Көчле алкышларыбыз. Чыктым аркылы бию төркеме. Молодцы. Болар бигрәк своеобразный булып чыкты әле. Тегендә Шамкай көлдерә бөтенесен. Шамкай әйтә, бер ди мужик кайткан ди. Чыпыр исерек мескенкәем ди, кайтып кергән ди әкертен генә. Өенә тегенең хатыны каршыла икән. Кайттыңмы, минем суперменым дип әйтә ди. Теге мескен мужик, кайттым инде, кайттым, нәрсә бәйләнәсең соң? Ашыйсыңмы, минем суперменым? Ашыйм инде, ашыйм, нәрсә бәйләндең? Залда йоклыйсыңмы, минем суперменым? Ну, залда, залда. Син нәрсәсең миңа? Супермен да супермен. Нинди супермен булым инде мин сиңа? Супермен инде супермен, суперменнар гына чалбар өстенә трусик кия дип әйтә ди. Инде менә шушы елмаюлар белән сәхнә түренә чакырасы килә хәзер Әкәмәт КВН командасын. Аларга да шулай ук җылы алкышлар жәлләмәгез әле. Сезнең каршыгызда Казан дәүләт аграр университетының Әкәмәт КВН командасы. Дуслар, сез уйлыйсыздыр, нишләп без гармун белән чыктык дип. Соң яз бит, егетләрнең гармуннары уйнарга тиеш. Тррр, колхоз, эй! Егетләр, шушы да булдымы мәзәк? Инде үсәргә вакыт җитте бит инде, ә? Юк, мин аны сиңа дип әйтмәдем бит. Әйбәт мәзәк иде бит. Син вообще авызыңны да ачма, урыс малае, Денис. Татар мин. Ага, татар. Просто әнием урыс. Әтием дә урыс. Ә менә әби белән бабай тоже урыс бит, ә. Татар мин. Мин корбанга сарык Менә шул сарыкны капка белән бәреп үтермәгән булсаң, ул һаман да исән булган булыр әле, әйе. Урыс мин. Ой, татар мин. Менә. Менә татар булсаң, менә әйт әле шуны, син менә гомереңдә берәр сыер тотының каршына килеп менә шулай иттереп караганың бармы күзенә? Бар. Син җүләрме әллә? Татарлар андый фигня белән заниматься итмиләр. Куркытып бетердең бит инде минем сыерны. Сөт тә бирми башлады. Көн саен киләсең дә миңа менә болай карап торасың. Ярар, әйдә менә татар булсаң, хәзер без сине тикшерәбез. Әйдә. Нефть сүзенең татарча тәрҗемәсе. Нефть. О, дөрес, шулай. Э, Кол Шәрифне Казан татарлары ничек дип йөртә? Достопримечательность. Анысы да дөрес. Һәм инде менә иң авыры татарча э, бергә әйе дә һәм юк та дип ничек җавап бирергә? Ә-ә. Дөрес. Һәм инде Һәм инде шушы күтәренке кәеф дулкынында дуслар без инде башлап җибәрәбез. Болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Күз алдыгызга китерегез, бик күп боевик киноларын караган агроном. Фәрит! Әйе, Талгат абый. Бу кычытканнарны чабып ал, ал инде, ә? Соңладым хәзер чабып. Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Күз алдыгызга китерегез, оныклар авылдан кире шәһәргә кайта. Әби, рәхмәт, әткәй, рәхмәт. Ярар, улларым, нәрсәсе бар инде? Алыгыз бәрәңгене. Рәхмәт, әткәй. Аһа, тагын кайтыгыз, яме? Киттеләрме? Киттеләр шул. Әлдәре балалар бар, мин әйтәм. Ул черек бәрәңгене кая гына куеп бетерер әле. Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Авылда булган хәл. Занят один! Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Татар гаиләсендә бик курьез хәл. Сания дим, Сания, син кая, Сания? Нәрсә булды инде, нәрсә? Ужас, малай, сал, сал. Нәрсә булды инде, зинһар өчен, әйт! Кошмар полный, сал. Мә! Нәрсә булды инде, нәрсә? Үләм дип торам, сал! Нәрсә булды инде? Бүген тагын айнык йокларга ятам дип торам. Уф, дивана, кит әле моннан! Болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Татарстандагы беренче тылсымлы кибет. Исәнмесез, хәлләрегез ничек, әйбәт кенәме? Ага, Ярар, исәнмесез. шулай, афәрин булсын. Э, Нәрсәләр бар инде бу сезнең кибеттә? Ну, бездә бар татар магиясе. Ансы нәрсә? 100 сум. Татар магиясе. Сәер ничектер. Тагын нәрсәләр бар? Бар бездә Элвин гель. Ансы ничек? Ну, кулыңа саласың да, чәчеңә сыйпыйсың, и монда китте. Роза гөлкәем, роза гөлкәем, роза гөлкәем. И каршыңда бәләкәй кызлар җыела. Менә бусы кызык. Э, Шундыйрак әйберләр бармы тагын? Нәфкаттин Називин. Ничек, ничек? Нәфкаттин Називин. Фәтхетдин дип язылган бит. А, Фәтхетдин Називин. Аһа, ансы ничек эшли? Борынга сиптер. Ди, ре, элеждәйт бу. Баба живек, аяклары кыйгаеп китте. Әрврит. Ди. Не, менә бусын алырга була, әйе. Ага. Тагын бар Айдар Скипидар. Ансы нишли? Ул мазь шундый, аркага сылыйсың да, опа. Кара аны моны, карасың моны. Әллә нәрсә ашатып теге. Билләрне җебетеп җибәрде моны. Уфага алмайдырга кирәк. Әйбәт. Нәфкать нашатыр бар тагын. Ансы нәрсә? Иснәп кара. У, бигрәк хәшәрәт бит бу. Миңа менә шу Айдар Скипидардан ары Фәтхетдин Називин. Ярар, сездән 1000 сум. Ага, так, кошелек. Кая минем кошелек? А ул уже мишәр магиясе. Э, килә монда, егет, э. Болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Ясалмаган чакларым. Татар радиосында булган хәл. Фаил Альбертович, сезнең кофе әзер. Нинди кофе, нинди кофе, мин бит әйттем, чәй, чәй. Вот, Света. Исәнмесез. Исәнмесез, сез кем буласыз? Без дуэт, вак бәлеш, ул вак, мин бәлеш. Нишләп йөрисез монда? Ну, без сезне тыңлыйбыз. Сездә теге кызык современный штучкалар җитми. Ә, бәлки җырлардыр? Штучкалар. Кызык. Без менә авторский җырлар бар. Тыңлап китегез әле шуларны. Әйдәгез, әйдәгез. Әйдә бәлеш. Җиббәр. Мончим хә. Подружкаларның бер-берсенә җырлый торган җыр. Минем белән барасыңмы йомышымны үтәргә, яннарымда калырсыңмы ишек тотып торырга. Сез җүләрмесең, бу бит радио, монда андый җырлар ярамый. Алай булгач, минекен тыңлап кара. Фирдүс Тямаевның туйдан соң беренче мәхәббәт төне. Хатын белән бер хатын белән туйдан соң бергә бер ята идем. Әллә каян әти керде һәм миңа әйтеп бирде. Алла итәргә кирәк, болай итәргә кирәк. Барыгыз, каян килдегез, шунда китегез, пожалуйста. Әйдә бәле җырлап кара әле. Хәм. Ничек Салават Миниханов кызлар янына җыена? Барам, барам яныңа бүген була. Хе-хе. Сез нәрсә, мондый җырлар ярамый дип торам. Ана тегендә карагыз әле ишек. Ишек анда, ә минем тагын бер җыр бар. Әйдәгез тыңлыйк. Әйбәт булсын түгел. Әйбәт булырга тиеш инде. Әйдә бәлеш үзеңнекен җырлап кара әле, Иңмерче. Гамашкалар җылыштан бит ул, кышкыны байлыкны җылыта. Нинди гамашкалар, яз җитте бит инде. А, ха, тагын. Әйтәм кыздыра. Ха, тагын бар. Ага. Авылда яшим инде 20 ел. Кич белән кибеткә тарта күңел. Эчә-эчә сукырайды ике күзем. Эх, күрәсем килә, күрәсем. Юк, сезгә, сез ялгышкансыз, сезгә психушкага барырга кирәк булган бугай. Юк, без анда бармыйбыз бүтән. Әйдә минекен тыңлап кара әле тагын бер. Әби торган, әби торган, күмүчеләр егылган. Опа! Барыгыз, чыгыгыз моннан. Юк инде, тукта, әйдә, менә тагын бер клип яздырырлык җыр бар ие. Хит, хит. Хит, хит. Әйдә, тыңла әле. Илназ Сафиуллин ролевой уеннар ярата. Ычкыныгыз дими сезгә менә тиз бул. Ак болын чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Ясалмаган чакларымда кайтарым. Рәхмәт, рәхмәт, дуслар, инде. Менә без үзебез Казан дәүләт аграр университетыннан. Һәм инде менә безгә безнең ишектән менә килеп керәсең, әйме? Ну менә сулга таба карыйсың да. Ну менә икенче этажга менәсең, и. Ну кунакка булса да килегез, чәй эчертеп булса да җибәрәбез. Әкәмәт КВН командасы, рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Әкәмәт КВН командасы. Көчле алкышлар, бик зур рәхмәт сезгә. Әкәмәт! Чәчәкләре сиңа бүләк итәмен. Ә инде сәхнәбез түрендә сөйкемле, гади, күптәннән халык мәхәббәтен яулап өлгергән Эльмира Нәгыймова. Хәерле кичләр, дуслар. Исәннәрмесез? Кулларыңда тальян гармун, әйдәле бер тартале. Кулларыңда тальян гармун, әйдәле бер тартале. Уйнап үскән, җырлап киткән көйләрне сайрат әле. Уйнап үскән, җырлап киткән көйләрне сайрат әле. Шөгер арчаларны уйна, шахтаны, сарманнарны. Шөгер арчаларны уйна, шахтаны, сарманнарны. Уйна искә алыйк илгә кайталмый калганнарны. Уйна искә алыйк илгә кайталмый калганнарны. Хәзер барыгызга да таныш җырны җырлап китәсем килә. Татар халык җыры Сарман дип атала. Сандугачлар кунып кайда сайрый, Сарман буйларында тирәктә шул, Сарман буйларында тирәктә. Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем үрелеп чәчәк ата йөрәктә. Уйна гармун җаныбызны сагыш сарган көннәрдә. Уйна гармун җаныбызны сагыш сарган көннәрдә. Шушы көйләр алып кайта туган үскән илләргә. Шушы көйләр алып кайта туган үскән илләргә. Урам көйләре хәзер дә колакта чыңлап тора. Урам көйләре хәзер дә колакта чыңлап тора. Туган якларга кайтабыз гармуннар тыңлап кына. Туган якларга кайтабыз. Гармуннар тыңлап кына. Рәхмәт яусын. Зур рәхмәт. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, хөрмәтле безнең. Минем бик яраткан Казан тамашачым. Инде бик зур сәламнәр белән Яр Чаллы каласыннан килеп җиттем. Кабул итәсезме? Сәламнәремне. Рәхмәт бик зур. Киләсе җырымны менә 17 яшьтә яздым. Мин үзем автор-башкаручы, кайбер җырларның сүзләрен дә үзем иҗат итәм, менә киләсе җырымның үзем сүзләрен дә, көен дә үзем яздым. Беләсезме, 17 яшь ул яшьлекнең иң матур чагы, рәхәт чагы дип саныйм инде мин. Белмим, сезнең өчен ничектер. Ну, нишләптер инде шундый җыр чыгардым. Һаман да үз-үземнән көләм. Гомер инде узып бара. 17 яшьтә. Узган инде, димәк, ул минем өчен. Хәзер генә инде ничектер э, акыл керде. Аңлыйм, гомер узып бармый ул. Без узабыз гомер юлларын. Шуңа да карамастан шушы җырымны алып килдем һәм бик теләп җырлап китәсем килә. Сүзләрен белсәгез, зинһар өчен кушылып җырлагызчы. Үземнең көем һәм сүзләрем Гомер узып бара. Гомер мизгеле генә бит ул кадерен белми минутның сөйләп сөеп яшәүләре Бәхетнең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәккән яна, йөрәк ялкынына. Газапларыңны салма, сине җаным сөеп, сагышларда янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Бәхет дигән тирән күлнең суларын эчәр идем, Сезнең белән шул күлләрдә аккош булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына, Газапларыңны салма, сине җаным сөям, Сагышларда янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына, Газапларыңны салма, сине җаным сөям, сагышларда янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер юлы кабатланмый, узган гомер кайтмый ул. Кадерне белеп яшик, дуслар, һәр минутның бергә вакытын. Гомер үтеп бара бергәләп, йөрәк ялкынына. Сине җаным сөям, сагышларда янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Һей, гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына, газапларыңны салма, сине җаным сөям, сагышларда янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Хөрмәтле дуслар, бер-беребезнең сөйгән ярларыбызны һәрвакытта яклыйк, саклыйк, яратыйк һәм беркайчан да югалтмыйк. Бәхетле булыгыз. Эльмира Нәгыймова. Сөйкемле, гади, сез яраткан Эльмира Нәгыймова. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә бит Яр Чаллыдан кайнар сәламнәр белән килгән. Бәлкем монда чаллылар да бардыр. Яр Чаллылар бармы монда? Бар, менә бер икәү бар. Инде менә хәзер сәхнәгә шулай ук Яр Чаллы шәхес чыгачак. Ул инде кечкенәдән үзе иң беренче менеджер булырга хыялланган. Аннан соң сантехник, ләкин тормыш аны һәрвакыт өч хәрефкә җибәргән. Мин дә анда барып кайтыр идем. Бик әйбәт урын, ул да булса, ул бит КВН. Сез нәрсә уйлап утырасыздыр? Мин ул менә популяр КВНчы, стендаппер, Убойная лига, Смех без правил тапшыруларының иң популяр катнашучысы. Һәм инде сезнең каршыгызда күбегез белгән товарищ Байрамов каршы алабыз! Хәерле кич, дуслар! Ничек сезнең кәефләр? Әйбәт кенәме? Дуслар, бик күптән сәхнәгә чыккан юк, шуңа күрә чәк кенә ярдәм итеп кулларны чабып алыгыз әле. Әйдәгез, бергәләп көлербез анас. Дуслар, иң зур яңалыкны әйтимме? Өч-дүрт атнадан, Алла бирсә, кар эреп бетә, бәрәңге утыртырга тотынабыз. Менә кулларны чабыгыз әле, кемнәр быел бәрәңге утыртырга җыена? Так, кемнәр авылга кайтып бәрәңге утыртырга җыена, тоже кулларны чабыйк әле. Ә бармы залда шундый кунаклар, әй, менә алар утыртырга кайтмыйлар, алырга кайтмыйлар, но кыш буе ташыйлар. Менә мишәрләр дә бар, әй. Дуслар, мин үзем дә ипләп кенә шундыйга әйләнәм. Менә төрле сәбәпләр аркасында соңгы елларда авылга кайтып бәрәңге утыртырга җитешмим мин. Ну шул кадәр сагынам, менә сезгә сөйләп китмәкче булам, бергәләп искә алыйк әле. Минемчә, барыбызның да бәрәңге утыртулар бер төсле алар. Шулай бит? Иң беренче чираттан әби белән бабай көнен билгелиләр. Тугызынчы май, беренче май шул билгелиләр, бөтен туганнар кайтып бетә, төнне куналар, и самый кызыгы башлана. Бәрәңге утыртасы көнне иң беренче булып әби уяна. Тизрәк торып чыгып китсеннәр инде бакчага дип жюри кухняда шакылтап йөри башлый, әйме? Берәр эпи кисәге каба да дип. Бөтенесе ипләп кенә уяналар. Тотыналар киенергә. Башта бер апа китә мунчага, мунча өйалдысыннан ике коробка иске 91 нче елгы киемнәрне күтәреп кайта. Мич астыннан вообще 86 нчы елгы әйберләр чыга. Һәм инде карават астыннан коробкалардан чыгара да тотыналар киенергә иске мыскага. Потому что чем искерәк синең өстеңдәге киемең, тем эш рәтең көчлерәк синең. Все, эшләргә җыена. Чыгалар. Икенче эш, сразу түргә салам өстенә 80 яшьлек әбине утыртып куялар. Күзәнәк кисәргә. Кулында үтми торган пычак, все, башында монда вязаный шапка утыра инде кисеп, шулай бит? Балаларга чиләкләр тараталар, балалар күзәнәк салып йөри. Балаларның ул вакытта башларында ике генә уй. Беренчесе, эх, чөгендергә урынны күбрәк калдырсыннар, бәрәңге әзрәк булыр иде дип. Икенчесе, сразу алар күк йөзенә карап йөри башлыйлар, яңгыр җыенмаймы, кая соң инде берәр болыт дип. Бөтен бисмиллаларын әйтеп, әйме? Дуслар, бәрәңге утыртканда самый хитрый кеше дә бар. Иң тәҗрибәле, күпне күргән, ул обычно иң карт җизни. Менә бәрәңгене ничек утырталар? Берсе китә чокып, әйме, артыннан салып китә баласы, икенчесе китә хатыны салып бара. И бу олы җизнәй тора инде. Сез китегез, мин иң соңгы барам, рәтне тигезләп, ди. Бар бит шундый. Ну әйдә дөресен әйтик, рәтне тигезләми бит ул. Ул жюри соңгы бара, потому что дүртне генә казый, уже тегеләр чыгып бетеп каршы киләләр. Еще аннан соң өстәл артында теленә бетеп утыра, әйме, теге, вот, менә зур эш башкардык. Яшьләрнең дә куллары керде дип, әйме, менә шулай, бар бит. Самый ачу китереп йөри торган бәрәңге утыртканда, ул менә уң яктан яки сул яктан күрше. Алар обычно бер көн иртәрәк кайтып утырталар, әйме? И син эш эшләгәндә жюри котыртып йөриләр. Сыра эчкән булып күрше тигезрәк утырт дип, әйме, менә кәнтәр белән бирергә башына. Но самый рәхәте инде, дуслар, менә монысын бөтенегез ризалашыр минем белән, ул инде төн үткәрү. Менә кайттылар, бөтен туганнар кайтып бетте бит инде, урын әз. Шулай бит идәнгә тезелеп яталар. Кемнең шулай йоклаганы бар? Кулларын чабыйк әле, әйдәгез, менә тезелешеп. Бөтен булган матрасларны, туннарны ташладык, тезелеп яттык. Әйме теге горлай торган карт җизнине куып чыгардык кухняга. Менә шулай җоклаган көнне обычно борчактан әйбер пешермиләр. Тавык йомыркасын пешермиләр, шулай бит. Тозлы кыяр, сөт ише, потому что берсенең ашказаны түзәлмәй, 15 кеше җоклый алмый, шулай бит. Самый ушлырак кешеләр обычно ишек кырынарак ята. Ни өчен дигәндә, төнлә табигать чакыра башласа, син уже болар арасыннан торып чыга алмыйсың. Анда бәләкәй генә күз яше чыга башласа да, дип мышнарга да ярамый. Все, ятасың. Ну, самый котырта торганы, дуслар, менә һәрберегезнең булгандыр инде, менә бу 15 кеше рәхәтләнеп, алҗанып җоклап ята, и иртән шушы бүлмәдә бердән-бер чебен барлыкка килә. Ул башта берсенең битеннән җөгереп үтә, әйме? Икенчесен тешли, өченче бөтен шапы-шыпы яталар, ну как будто уянмаганнар. Теге иренәләр торып үтерергә. Лучше ана күрше торсын да бәрсен, әйме? Яталар, яталар, берсе түзәлми. Җөри, җөри, барып бәреп үтерә, бөтенесе сөенеп җоклап китә. Бер 10 минуттан соң билгеле була, оказывается, ул чебен булмаган. Монысы тек нормальный чебен булган. Тегесе яңадан чыга. Менә мин әйме шуны күргәч, мин вообще җоклап китә алмыйм. Менә чебенне жәлләп яттым мин. Менә аның бер гаебе юк бит инде, әйме? Менә ул иртән уянган, жуынып утыра болай иттереп, әйме? Планнарын кора, менә бүген обедка кадәр Алла бирса тирес буенда урап кайтсам, әй. Аннан соң мунча артына яшел чебеннәр кырына чыгармын, кич инде күбәләкләрне куармын дип. И хоп, маңгаеңа 31 размер галуш табаны, шулай бит? Менә кешенең язмышы, кешенең түгел, чебеннең дөресен генә әйткәндә. Төрле әйберләр була, дуслар. Ну, нәрсә дип әйтәсе килә? Хатын-кыз бәрәңге утыртканда, ул планлаштыра, менә кыш буе ашар, гаиләсе турында уйлый. Татар мужигы аны уйламый. Ул уйлый, менә тизрәк эшләп бетерәбез дә, хатын бер литрны куя өстәлгә дип. Әйме? Аның үзенең причиналары бар. Әле бит беләсең ничек була? Менә тиз-тиз генә утыртып бетерәсең, уйлыйсың инде күпме вакыт калды дип, монда әни керә. О, вакыт күп әле, барыгыз яшелчә бакчасын казыгыз, быел помидор утыртабыз дип. Менә бөтен мужиклар мине аңларлар, әй, менә ул помидор менә монда утыра. Алар ничек эшли? Менә хәзер мужиклар дөрес әйтсәм, кулны чабырса, әле дөбердәтеп. Хатын-кызлар ничек эшли? Алып утырталар апрель аенда. Тәрәзә төбенә куялар, сөйләшә-сөйләшә сулар суя үстерәләр. Бер бүлмәдән бер бүлмәгә ташыйлар, үсә, машинага тутыралар, син уже рульны да күрмисең, әйме? Кайтып утыртасың, и нәрсә, өч көннән үлеп бетә бөтен помидор. Отмазкасы икәү. Или бу сорт безнең җиргә туры килми, или кырау сукты. 25 градус кызу, әйме, Ләйсән яңгыры җавап китте. Ну, кырау суккан, без йоклаганда суккандыр инде теге. Мужикка барыбер, ул эчсә оныта инде, шулай бит. Главное, җибәрергә булсын. Ну, Ул җибәреп торганда да авылда нинди генә әкәмәтләр, нинди генә мәзәкләр булмай. Менә киләсе вакыйга тоже барыгызга таныш вакыйгадыр инде. Ике мужик ишек алдында эчеп утыра, имеш алып, матур гына сөйләшеп. И берсе, җүлерәге, әйтә инде, әйдә чыгып, капка төбендә тәмәке тартып керик, ди. Как только болар чыгып тәмәкене кабызалар, өченче күрше күреп ала да, все, килеп баса, алар кырыеннан китми инде ул. Менә бу самый зур проблема. Ни өчен аңлатам. Беренчедән, беренче ике мужикның бу күрше белән бүлешәсе килми. Анда үзләренә дә шәк кенә калды, шулай бит? Икенчедән, куып та җибәрә алмыйлар. Бар әле кереп кит дип, яки без кереп киттек, син кал дип, потому что икенче жолы анда булыр, синдә булмас, шулай бит? Ну, өченчедән, иң мөхиме, бу күрше дә уже алар кырыннан китми. Ул инде аларның нәрсә эшләгәннәрен аңлап алды. Әкиятләрен сөйли-сөйли, вакыт суза-суза, пока салып бирмиләр, кереп китми ул. Менә шундый проблемный ситуацияләр авылда гел. Дуслар, менә беләсезме, әйтәләр, әйме? Хатын-кызлар, татар хатын-кызлары ир-атларга караганда э, нежныйрак дип, шулай бит, шәк кенә назлырак, иркәлерәк. Менә мин укыдым, оказывается, алай түгел. Оказывается, татар ирләре татар хатын-кызларына караганда шәк кенә йомшаграк, игътибарлырак. Аңлатып китим, менә күз алдыгызга китерегез. 6, 5, 6 шәп-шәрә хатын-кыз мунчада жуына ди. Ялгыш кына ишек белән ялгышып, бер шәрә мужик килеп керде ди. Нәрсә башлана? Әйе, башта чиныйлар. Аннан соң сүгенәләр. Аннан соң кыйныйлар. Шулай бит, еще берсе кайнаган су белән битенә төзи-төзи сибә. Шулай бит? Җүнле әйбер юк, минем кергән бар, мин беләм. Алмаштырыйк ситуацияне. Мужиклар жуынып тора, хатын-кыз килеп керде ди. Агызу биллахи минә шайтанир раҗим. Бисмиллахир Рәхим итегез, сеньор, шушы матур аяклары, изге аякларыгыз белән керегез, әйме? Уратып алалар, шундук ләүкәгә простыня җәеп куялар. Менгереп утырталар, чәй дә табыла, салкын сырасы да табыла. Берсе уже аркасына крем ышкый, шулай бит. Берсе носкиларын жуа, утырыгыз, утырыгыз, сез жуынганчы кибә ул дип, шулай бит. Менә мужик кеше назлырак, шулай бит. Вообще татар мужиклары бик хитрый мужиклар алар. Менә татар мужиклары гына ашарга утыралар, бер таба макарон белән котлет, әйме, рәхәтләнеп тәмләп ашый, но соңгы котлетын ашамай, ике макаронын калдыра. Дөрес, дөрес. Ашап бетерсә табасын жуасы була бит. Болай хатыны сорай, нишләп табаны жумадың? Монда әле бер атна ашарлык бит әле. Бөтен татар мужигы да шулай эшли, шулай бит? Дөресен генә әйткәндә, дуслар, сезгә сөйли-сөйли буталып та беттем. Бәрәңгедән башлаган идем, әллә кайларга кереп киттем. Беләсең, бер өч ел элек бер туйда, э, туй ахырында кияү белән киленгә сүз бирәләр бит инде. Кияү бик каушаган, и шундый чибәр, матур, акыллы малай басты да инде. Башта әти-әнисенә рәхмәт әйтте. Аннан соң туганнарына килгән өчен рәхмәт әйтте. Аннан соң инде һаман шул каушаган килеш әби белән бабасына борылды да, бабай, бик зур рәхмәт сиңа. Менә туйларны ясарга ярдәм иттең, шундый акыллы, тырыш, булган, чибәр кыз үстергәнсең. Бабай, мин сине не подведу, әйме? Менә мин сиңа сүз бирәм. Менә бүген нинди килеш кызыңны алам? Шул килеш кайтарып бирмен, диде. 120 кеше кычкырып көлә башлагач гына аңлады үзенең нәрсә әйткәнен. Дуслар, менә мин дә сөйли-сөйли әллә кайларга кереп киттем, пока артыгын сөйләп ташламадым, саубуллашырга да кирәк. Бик зур рәхмәт, Яр Чаллы шәһәреннән зур сәламнәр белән Сирень Бәйрәмов. Сау булыгыз. Күбегезгә таныш булган товарищ Байрамов, алкышлар. Баш иябез, брат. Байрамов. Баши, без сдачи эшлибез, кит әле. Товарищ Байрамов. Бик зур рәхмәт. Алланың рәхмәте яусын. Арымадыгызмы әле? Туймадыгызмы? Туймыйсыз инде. Акчагыз түләнгән бит. Шаяртабыз, көләбез. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак татар эстрадасының фейерверк. Менә фейерверк ничек шартлый? Ничек дип? Бах, ә, кемнектер пух. Сезнеке бигрәк пух. Ничек? Бах, димәк, сәхнәдә кем? Илназ Бах! Хәерле кич! Хәерле кич, туганнар! Хәерле кич, Казан! Син минем туганым, мин синең туганың. Без туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел. Туган булгач, рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар. Нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең. Яшәсәк тә төрле төбәктә, гөл чәчәген кыя, җимерелә кыя. Туган яши һәр чак йөрәктә. Ярый әле сез бар, ярый әле мин бар. Хәл туганнар дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Хәлләрегез ничек, хөрмәтле казанлылар, Казанга кайткан кунаклар? Барыгызны да космонавтлар көне, космонавтлар бәйрәме белән ихластан котлыйм. Әйдә әле үзебезнең шушында матур итеп җыелганыбызга бер хөрмәтләп кул чабып алыйк әле. Сез бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, күрешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, нихәл, братым, диеп яшәргә. Озак күрешмәсәк, бер чынаяк чәй эчмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ай, рәхмәт. Менә шулай туганнар кебек бергә һәрвакыт яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Бәйрәм белән! Моның хәл иттереп бер кая кул чапканнары юк. Рәхмәт, Казан! Бик зур рәхмәт. Дөрестән дә, туганлык җепселләрен, туганлык мөнәсәбәтләрен югалтмыйча, һәрвакыт, һәрвакыт, әлбәттә, бергә-бергә яшәргә Ходай Тәгалә насыйп итсен. Туганнарны онытмагыз һәм инде Алла теләсә, Ходай кушса, менә якынлашып килә матур инде язлардан соң җәй айлары шулай бит инде, шуларда да безнең инде иң кадерле, иң газиз кешеләр Сабан туйларга, туганнар кайта һәм менә шушы җырларны бергәләшеп сезгә дә җырларга насыйп итсен. Инде нәрсә дип әйтик, Шаян концерт булгач, шаяртырга була торгандыр. Инде туганнар дигәннән, менә без инде мин кечкенә вакытта э, Сабан туйдан соң һәрвакытта да без инде урманга менә торган идек. Ул һәрдаим һәрбер гаиләдә, һәрбер туганнар арасында була торган хәлдер инде. Самоварлар кайнатып, шашлык-машлыклар ясап, шулай бит инде туганнар белән җыйналышып, җырлашып. И безнең инде нәрсә дип әйтим, туганнарның да, әлбәттә, һәрберсенең балалары бар ие. Безнең дә инде гаиләдә хәзер ишле гаилә дип санарга була. Алга таба да инде чиратта менә нәрсә дип әйтим. Минем балалар тагы да күбәйде. Артты балалар. Хәзер инде чираттагы бик матур җырны җырлар өчен дә мин аларны сезнең янга, сезнең алдыгызга чакырасым килә. Алмаз абый Ханзинның студент вакыттан бүләк иткән җырларының берсен сезгә җырлыйм. Бергәләшеп җырлап карыйк әле шуны. Сез дә беләсез аны. Ай-яй-яй! Татар кызлары, Казан кызлары, матур. Кая кызлар бармы монда кызлар? Әйдә әле кызлар, егетләр, менә минем балалар. Опа! Үтәсең, үтәсең, инде үтеп китәсең. Карап калам артларыңнан, калмый ни хәл итәсең. Күңелем була күзләреңнең миңа төшсә карашы. Синең карашы минекеннән өч-дүрт адым арасы. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй-яй-яй, татар кызлары матур. Эх, кызлар, татар кызлары матур. Опа! Субханалла, күзләр тимәсен. Шәле кызлары, шәле егетләре, опа! Исемең ничек татар кызы миңа гына әйт әле Берәүгә дә әйтмәс идем, әйтеп кенә үт әле Елмай әле зинһар, елмай бер елмайсаң шул җитәр Сихерләнгән мәхәббәтем ияреп сиңа китәр Ай-яй-яй Ай-яй-яй, шәле кызлары матур. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, шәле кызлары матур. Ай-яй-яй-яй-яй, апалары да матур. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, әбиләре дә матур. Опа! Ай, егетләр, ай, молодцы! Әйбәтләп бер кул чабыйк әле безнең батыр егетләргә. Оп! Әйдәгез әле, кызлар, утырышыгыз әле. Үтәсең, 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 инде үтеп китәсең. Карап калам артларыңнан, калмый ни хәл итәсең. Куып җитеп әйтим микән, юк үпкәләр ярамас. Мин яратам сине дисәм, бәлкем мине яратмас. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, татар кызлары матур. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, шәле кызлары матур. Ай-яй-яй-яй-яй, Татар кызлары матур, ай-яй-яй, ай-яй-яй, авыл кызлары матур. Опа! Ай, алкышларны жәлләмик әле. Татар кызлары матур, эх, татар кызлары матур. Эх, шуның хәтле балаларым булса. Көчле алкышлар! Илназ Бах һәм Ялкын бию коллективы. Җитәкчесе Татарстан Республикасының мәдәният хезмәткәре Илдар Хамидуллин. Әйдәгез әле егетләр, кызлар яңадан минем янга. Килгән, килгән. Әйдәгез истәлеккә бер фото төшик. Балалар, әйдәгез безнең яныбызга. Куллар Әйдә, әйдә, шалык әле. килегез, кил, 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 кил. Бер рәткә басабыз. Басыгыз әйдә, җегетләр, кызлар. Басыгыз әйдә, менә шулай. Так. Рами, син теге баштан. Әйе. Мин бу баштан, әйе. Төшерегез. Булдымы? Әйдәгез, алга киттек. Алга. Баш Алга. иябез. Алга киттек, алга, алга. Авылга түгел, алга. Ай, молодцы! Илназ Бах һәм Ялкын бию коллективы. Ялкын бию коллективына көчле алкышларыбыз. Әйдә әле кәштегендә. Илназ Бах. Рәхмәт! Бик зур рәхмәт, Илназ. Әйт, әйт. Үзенең гәүдәсе булса да, куян кебек кенә сикереп йөри ул әйтеп. Сайгак. Шундый кәефләр әйбәт, миңа рәхәт сезнең белән. Сезгә рәхәтме безнең белән? Миңа нык рәхмәт. Бер-беребезгә кул чабыйк әле менә. Монда булганыбыз өчен һәр көн күрешеп булмый бит. Һәм нәрсә әйтәсе килә, безнең инде һәрберебезнең утыргычында бар анкеталар. Тәнәфес вакытында шушы анкеталарны тутырыгыз, безнең инде файда бар. Бер тартма, шушы тартмага файл анкеталарыбызны куеп, инде концертыбызның икенче өлешендә һәрберегезгә почти дигәндә бүләкләр бар. Тутырыгыз, иренмәгез һәм инде әлбәттә шигырьләрне көтеп калабыз. 15 минутлык тәнәфес күрешкәнгә кадәр. Алкышлар ишетелмей! Күбрәк! Балкон! Әйдәгез тегеләй кабатлыйбыз. Кәефләр ничек? Кемнең кәефе шәп, кулыгызны күтәрегез әле хәзерге вакытта. Ә кемнеке супер? Әйдәгез тегеләй. Залны бит инде беләсез. Бу яклар ни эшләргә тиеш? Какой хи-хи-хи-хи? Башында ни эшләде? Кул чабабыз бер-беребезгә. Менә бит, ә инде бу яклар аяк дөбердәтеп сызгырабыз. Балкон, куллар. Эй, тегендә мескен. Яртысы буфетта калган ахрысы. Инде без концертыбызның икенче өлешен бергәләп башлап җибәрәбез. Монда хатлар да бик күп. Алла боерып, бүләкләр инде әзер күптәннән. Һәм инде сезнең каршыгызга чакырасы килә безнең талантлы яшь юморист егетебезне каршы алыйк бергәләп. Раил Рамазанов. Күрдеңме, ничек алкышлыйлар монда? Исәнмесез. Менә сездән сорыйк әле, абый, сез гороскопка ышанасызмы? Йолдызнамәгә. Сез йолдызнамә буенча кем? Ничек? Кысла, әйбәт, кеше шаян кеше. Ә менә сез, абый, кем? Ничек? Водолей татарчасы. Сукыяр, хыянәтче. Ә менә сез кем, абый? Весы үзем дә белмим. Бөтен кеше гороскопларга, йолдызнамәгә ышана башлады. Кемдер инде ат елында туган, кемнәрдер юлбарыс, куян, маймыл, дуңгыз. Һә, мин үзем арыслан. 20 ел элек бер бозауга өйләнгән идем. Карт сыер инде ул хәзер. Үзенең өч бозавы бар әнә. Кеше хайваннардан башка яши алмый. Авыл җирендә яшәсә, абзарда мал-туар асрый, ә шәһәргә күчеп килсә, зоомаркетлардан хайваннар җыя башлый. Минем дә өч бүлмәле фатирымда биш хайван яши. Пропискага кермәгән. Песи, попугай, алтын балык, ташбака һәм хатынның әнисе. Татарча әйткәндә әби. Ягъни, мәсәлән, фатир түгел инде, зоопарк. Әле кибеттән берәр көнне шимпанзе алып кайтыйм дигән идем дә, хатын аркылыга төште. Нәрсәгә инде безгә ике маймыл ди? Үзем белми, ак песине ул алып кайтты. Кызганып инде, конечно. Вокзал ашханәсендә ашка үлә язган мескенем. На, зато ак песи безнең өйдә дегустатор ул хәзер. Әби пешергән ризыкның башта иң әүвәл аңа биреп карыйбыз. Кайвакыт ашаганнан соң өчәр төн буе түбәгә менә алмый инде җанашым. Начар төркемгә иярмәсен дип, түбәгә җибәрмибез үзен. Туган көнен дә өйдә генә үткәрдек. 17 песи җыелды хуҗалары белән. И зурладылар ак песине, и зурладылар. Баҗайда яши торган баҗайлары да кайтканнар ие. Яратабыз ак песине. Сөйләшә белмәгәнне яратабыз. Мырласа мырлар, әмма ләм-мим. Юкса ул бит гомере буе безнең аяк очында йоклый. Төнлә ни күргәнне түбәгә менеп сөйли башласа, Бердәнбер фатирыбызда импортный кош ул тутый кош. Беләсезме, тутый кош? Монда кеше бармы, юкмы? Попугай, шулай бит. Кош, имеш, тутырган тавык, каклаган каз, бәлеш эчендәге үрдәк. Менә болары кош ичмасам. Ә тутый кош настоящий хайван ул. Аны миңа малаем алып кайтты. Имеш, сүгенүеңнән биздерәм, ди. Әйе, мин артыгын ычкындырмыйм хәзер. Аның каравы, тутый кошыбыз сүгенергә өйрәнде. Телевизор кабызсак, каршысына килеп утыра да, тотына сүгенергә. Сүгендерә торган илдә яшибез шул. Менә сүгенүчеләргә налог түләтергә кирәк. Җеннәрне сүксәң 100 сум, авызга тисәң 200 сум, анаңны сагынсаң 300 сум, хөкүмәтне сүксәң льготалар булсын. Инде тәртип турында сүз чыккач, безгә хайваннардан үрнәк аласы бар. Алар үз хуҗаларыннан әдәплерәк, аты-юлы белән сүгенә белмиләр. Ә безнең хатыннар әрләшә башласамы, алфавитның 39 хәрефе дә җитми. Һак, син З, син үзең Х, үзең син Б, үзеңне бел, Х дип, бөтен хайван исемнәрен атап китәсең. Менә шулай рәхәтләнеп яшибез дә инде без. Инде, абый, сез кем дидегез әле үзегезне? Ничек? Үлчәү. Ә сез? Сукыяр, шулай бит. Инде менә минем энем үзе үлчәү, ә инде күрше егете Ислам сукыяр. Хәзер инде дәрескә килгәннәр дә, инде укытучы апа сорый икән. Инде минем энемнән Илназдан. Менә Илназ энем әйт әле, синең үскәч кем буласың килә дип әйтә ди. Илназ инде сикереп торган да, апа, минем үскәч шул хәтле бай кеше буласым килә. Үземә 6-7 квартира аласым килә, 8 иномарка машина аласым килә, хатыныма 18 норковый шуба алып бирәсем килә, хатынымны алтыннарга, бриллиантларга күмәсем килә дип әйтә ди. Ну, укытучы бик каты сөенгән дә утырткан һәм инде минем энем Исламнан сорый икән. Менә Ислам әйт әле, синең үскәч кем буласың килә дип әйтә ди. Ислам сикереп торган да, апа, минем үскәч, Алла бирса, Илназның хатыны буласым килә дип әйтә ди. Инде, дуслар, һәрвакыт менә шулай елмаеп яшәргә язсын. Инде сезне ике командага бүлделәр бит, шулай бит? Менә бу беренче командадан сорыйм әле. Сезнең кредитыгыз бармы? Кулларыгызны күтәрегез әле. Кемнең кредиты бар? Үзем түлим. Берәү, икәү. Ә, инде, хөрмәтле дуслар, сез җырлыйсыз. Эх, кредит, ипотека, гомер буе. Түләргә дип ярыймы? Әйдәгез әле репетиция ясап алыйк әле. Эх, кредит, ипотека, гомер буе. Бер, ике, өч. Сез дәшмисез, ярыймы? Эх, кредит, ипотека, гомер буе. Ә инде икенче команда сез, әҗәтле кеше үлми ди, кая безгә? Апа, түләргә түгел, уже үләргә. Ярыймы? Аның җырның сүзләре шундый, репетиция ясап алыйк әле. Эх, кредит, ипотека, гомер буе. Абый бик каты түли бугай. Әҗәтле кеше үлми ди, кая безгә? Әйдәгез әле рәхәтләнеп бер җырлап та алыйк әле шулай бит. Венера Махмутова көе һәм сүзләре. Эх, кредит, ипотека киттек! Менә бу җирендә кул чабалар ие. Кеше куян куа диеп, мин дә куа башладым. Акча эзләп банкларның бусагасын таптадым. Кәгазь җыеп бурычка дип акча җыя башладым. Кредит алгач кесә калын эшемне дә ташладым. Эх, кредит, ипотека гомер буе. Әҗәтле кеше үлми ди кая безгә. Яшә, дустым, озак яшә бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит, ипотека гомер буе. Әҗәтле кеше үлми ди кая безгә. Апа түләргә түгел үләргә бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эй, менә бит, хәзер сез түләргә дип ярыймы? Җитте аларга. Үземне бик бай хис итеп җилдерәм машинада. Миннән генә калмасын дип кредитка квитанцияда. Тагын нәрсә алып була, барысын да алабыз. Алдын артын уйламыйча, эй дөньяны куабыз. Эх, кредит, ипотека гомер буе. Әҗәтле кеше үлми ди кая безгә. Яшә, дустым, озак яшә бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Хәзер балкон, эх, кредит, ипотека гомер буе. Әҗәтле кеше үлми ди кая безгә үләргә. Яшә, дустым, озак яшә бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эй, әйдәгез әле рәхәтләнеп биеп утырыйк әле. Оп! Биибезме? Хатынны да кредит итеп ул алып булса икән, берничәне алыр идем, солтан булып мин күптән. Әтәч сыман йөрер идем, тавыкларым ияртеп, кредитны түләтергә дип, хатыннарны эшләтеп. Эх, кредит, ипотека гомер буе. Әҗәтле кеше үлми ди кая безгә. Яшә, дустым, озак яшә бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Хәзер бергәләп, эх, кредит, ипотека гомер буе. Әҗәтле кеше үлми ди кая безгә. Яшә, дустым, озак яшә бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Хей! Раил Рамазанов! Бик зур рәхмәт, чәчкәләрегез өчен рәхмәт, чәчәкләргә күмдегез. Раил Рамазанов, алкышлап алыйк әле тагы бер кат. Раил Рамазанов. Чык. Әнә бөтен апайлар у дип кычкырып утыралар. Ә миңа да кычкыр. У. Мин менә чыкканнан бирле карыйм инде почти бөтенегезгә. Бу якта инде апайлар, кызлар, ак яулыклы әбиләр утырган. Монда да теге яз булганга шулай инде ул гел кызлар күренә күзгә. Залда мужиклар бармы ул? Әйтәм, залда мужиклар бармы? Бер апаң әйтә, бар ди. Юк, залда мужиклар бармы, юкмы? Бар, бар, әнә. Бөтен Казанга бер нәселегез утыра тегендә. Сорауны икенчерәк бирәм. Кем хатыны белән килде, кулыгызны күтәрегез әле. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, тугыз, ун, 11, 12. Ә хәзер кулыгызны күтәрегез, кем үз хатыны белән килде? Тегендә абый ике тапкыр күтәрә. Әллә икесен дә алып килдегезме? Сезнең безлимитка прям. Шаяртабыз, көләбез. Мин нигә теге папка тотам да чыгам, папка тотам да чыгам? Тоттырып чыгаралар тегеннән. Спонсорларны әйтергә дип. Пожалуйста, мин шундый менә шуларны укыган вакытта зинхар мине теге поддерживать итеп кул чабып торырсыз инде, яме? Аннан бергәләп котылабыз да без, Аллага шөкер. Башлыйм. Концертның генераль спонсоры Девон Кредит акционерлык банкы. Барыгызга да хәерле кичләр, яхшы кәеф! Охо! Шатлансын спонсорлар. Афиша Казани, шәһәрнең барлык күңел ачу чаралары безнең афишаларда. Барс Медиа реклама агентлыгы без реклама турында барын да беләбез. Медиа Адвертайзинг Групп реклама агентлыгы түбә корылмаларына һәм яктыртылган бранд маурларга компаниягез турында мәгълүмат элегез һәм бөтен шәһәргә үзегезне танытыгыз. Рәхмәт, миңа ошый башлады уже. Партнерларыбыз Татнефть компаниясе, Агропартнер, Агросила акционерлык җәмгыяте, Амваль и Амаль Консалтинг, телең сындыра алам инде. Компаниясе диелгән кул чабыйк әле. Татар радиосы, милли радиостанцияләр арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бары тик э, популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртәне яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез. Көн дәвамында бар тик позитив таратабыз. 100 һәм 5 FM-ны тыңлагыз! Татмуз ТВ, татар музыкаль телеканалы иң якты, иң сыйфатлы, бөтен татар эстрадасын күрсәтүче шәп канал Татмуз ТВ! Соңгысы. МТС, Летай ТВ, Таттелеком, Билайн ТВ, Ростелеком, Башинформ... Алла Ходаем. Башинформсвязь, Уфанет, Оникс, Зеленодольск, Дом.ру операторларыннан шушы каналны, пожалуйста, сорагыз! Дөрестән дә ТМТВ татар радиосына бик зур рәхмәт. Шушы каналлар булмаса инде без әлбәттә шушы концерт залын әлбәттә карый да алмаган булыр идек, җырлар да тыңламаган булыр идек. Инде без барыбыз да биредә, без бүген бергә һәм инде сәхнәгә чакырасы килә. Хәзер шундый стиль китте. Юморда әлбәттә күбегез карыйсыздыр. Комедия клаблар карыйсызмы? Павел Воля, э, әлбәттә инде ул Рәсәй уровеньда бик э, танылган юмор жанры дип әйтәсе килә. Менә хәзер бездә дә әкертен генә үсә башлады шушы жанр, стендап дигән жанр. Хәзер чакырасы килә бирегә яшь стендаперны. Рәмиз, чык давай! Money. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, әйдәгез тагын бер тапкыр исәнләшик. Исәнмесез, дуслар! Менә инде әйдәгез тагын бер тапкыр танышып китим сезнең белән. Минем исемем Рәмис, миңа 24 яшь. Мин бүген сезнең белән әз генә теге үземнең проблемалар белән бүлешергә дип килгән идем. Беләсезме, менә мин теге кыяфәтем белән бик чыкмагач инде, теге миңа кызлар белән танышуы бик авыр. Чип-чи татар егете булгач, теге шәһәрдә урыс кызлары белән танышуы бигрәк тә авыр инде. Мин аларны теге көч белән дигәндәй дә ала алмыйм, чөнки алар миннән физик яктан да көчлерәк. Теге үләксә булгач, шул инде ул. Менә, дуслар, беләсезме, мин үземне теге чип-чи татар егете дип әйттем, мин моны хәзер сезгә исбатлап та күрсәтәчәкмен. Менә мин авылга кайткач, сыерга исключительно заварка гына ашатам. Теге сразу чиләкләп сөтле чәй бирсен дип. Менә, дуслар, беләсезме, үземне чип-чи татар егете дип әйттем, менә сизеп торасыздыр инде, мин сөйләшкәндә минем авыздан хәтта теге бәлеш исләре дә килеп тора бит. Минем менә йөрәк урынына да өчпочмак тибә, чынлап. Кызлар белән авыр дигәннән инде мин аңардан теге бик югалып калмадым, кызлар йөрәген музыка аша яулап алырга булдым. Юк, дуслар, уйламагыз, мин теге гитарада уйнарга өйрәнмәдем, мин курайда уйнарга өйрәндем. Дөресен генә әйткәндә, иреннәремә бердән-бер кагылган әйбер шул курай булып калды да инде. Менә, дуслар, әйдәгез, әз генә теге әти-әнием турында сөйләп китим инде. Беләсезме, минем әти-әни алар менә чын дискриминаторлар. Әгәр дә мин менә өйгә урыс кызы алып кайтам икән, алар мине шул ук моментта гаиләдән куып чыгарырга әзер. Менә хәзер, дуслар, күз алдыгызга китерегез, алып кайтам икән мин өйгә ике кыз һәм әти-әни белән таныштырырга тотынам. Әти-әни, исәнмесез. Менә беренче кыз. Аның исеме Леночка. Ул безнең мэрыбызның кызы, һәм без сезне үзебез белән алабыз да Майамига яшәргә күчәбез. Ләкин бүтән вариант бар. Бу Зөбәрҗәт. Ул эчә, ул тарта һәм мин аны әле генә бордельдән җолкып чыгардым. Беләсезме әнинең җавабын? Балакаем Зөбәрҗәт, Алла тәмле исләр кырыйнан килеп тора, гаиләбезгә рәхим ит. Чынлап, татар гына булсын, әллә нәрсә булса да ярый шунда. Менә, дуслар, инде теге әти-әни дип әйтеп киттем, минем өйдә хәтта менә бит мәче дә татар. Чынлап, ул менә кайсы бер вакытта теге аяк арасында буталып йөри, Мәүләр! дип сузып җиптерә. Менә бер булган хәл дип сөйләп китим инде тоже булды. Өйгә берсендә теге керәшен кызы алып кайткан идем инде, Света исемле инде бу теге чыктым аркылы күпер әзрәк татар телен дә белгәли инде шунда. Теге татар теле белгәннән дип мин моңа бик озак шатланырга җитешмәдем. Моның бәдрәфтән ничек чыгуын мәңге онытмаячакмын. Бер кулына тоткан комган, кереп китте кухняга әни янына һәм эндәшә. Нәсиме апа, вы там чайник рядом с унитазом забыли, дип плитә башына утыртып куйды. Алга таба нәрсә булганын сөйләп утырмыйм, Светаны моннан соң беркем дә күрмәде. Шулай, дуслар. Менә минем күзәтүем буенча беләсезме, менә урысларга инде теге урыс кызлары белән танышу ничектер җиңелрәк дип уйлыйм. Менә әйдәгез хәзер күз алдыгызга китерик, имеш мин менә урыс кызы белән танышам. Леночка, твои глаза как два карата бриллианта. Давай окунемся с тобой в бездну счастья и проведем этот вечер в порыве страсти. Урыс кызлары бит инде алар теге колак белән яраталар. Все, булды бу Леночка инде төне буе минеке булачак. Менә хәзер, дуслар, әйдәгез карыйк татарлар арасында ничек булганын. Зөбәрҗәт. Зөбәрҗәт. Әйдә инде. Зөбәрҗәт, әйдә инде. Дуслар, моннан соң инде минем кураем тагын ялгыз кала. Менә шулай дип әйтим. Менә, дуслар, үзем турында бик күп нәрсә сөйләдем. Мин теге бик э, татар телевидениесен карарга да бик яратам. Менә иң яратканы ул татар теленә тәрҗемә ителгән бразил сериаллары. Чынлап, менә хәзер аңларсыз, дуслар, хәзер менә күзләрегезне йомыгыз. Хәзер инде сез теге Бразилиядә чиркәү уртасында басып торасыз, сезнең теге тирә-ягыгызда шәмнәр яна, колокол тавышлары килә. Бер мәлне теге чиркәү ишеге ачылып китеп, шундый уверенный адымнар белән кап-кара чәчле теге чип-чи татар егете Мануэль Барбоза атлап керә. Бу теге бара да изге әти янына бара да инде, меңер әйтә, чукына башлый, изге әти, үз өстемә бик олы гөнаһ алдым бит, ди. Минем уйлавымча, шушы чип-чи татар егете иң олы гөнаһын менә әле генә алды үз өстенә. Чынлап, моның белән генә бетми моны изге әти теге урысларның бар бит инде комната для отпущения грехов дигән кабинкалары, кулыннан тота да шунда алып кереп китә, болар нәрсәдер татарча сөйләшә башлыйлар. Соңгы тапкыр ике абыең кабинка аша татарча сөйләшә утырганны мин Сабан туйда күргән идем. Чынлап. Менә, дуслар, инде үземнең проблемалар турында сөйләп киттем инде. Э, мин теге проблемаларга булмастан үземнең татар булуым белән горурланам. Чөнки менә татарлар арасында бит шундый атаклы кешеләр бар. Салават абый дибез инде, Илһам Шакиров дибез, Әлфия апа. Менә хәзер теге әз генә темадан күчеп торам. Сез беркайчан да игътибар биргәнегез юкмы, ни өчен менә татарлар ризыкны теге геометрик форма фигурасында ясарга тырышалар? Менә бәлеш инде ул теге түгәрәк була, өчпочмак инде ул треугольный формада була, чәкчәк конусообразный була. Чөнки, дуслар, Пифагор абыегыз да татар булган. Бик зур рәхмәт, дуслар, милләтегез белән горурланыгыз. Көчле алкышлар яшь егетебез Рәмис. Алкышлар. Бик зур рәхмәт һәм бар тик уңышлар телим сиңа, Рәмис. Беләләр икән, әлбәттә, сәхнәбез түрендә иң креатив, иң стильле, иң мәхәббәтле пар, әлбәттә, Салават, Гүзәлем! Каршы алабыз! Хәерле кич, Казан! Сәлам, Казан! Куллар өскә китте, дуслар! Синең бер карашың, бер назлы карашың, Коштай канатландырды мине. Чак-чак түзеп торам хисләр канатында, Очам бугай күкләргә. Куллар өскә китте. Уйларымда, җырларымда син, син, син. Өметемдә, бәхетемдә син, син, син. Тугры дустым, сөйгән ярым, күкләр кавыштырган парбыз син һәм мин, син һәм мин. Бергәләп. Уйларымда, җырларымда син, син, син. Өметемдә, бәхетемдә син, син, син. Тугры дустым, сөйгән ярым, күкләр кавыштырган парбыз син һәм мин, син һәм мин. Бер елмаю җитә, күңелем өчен көннәр көн арта. Йөрәкләр җилкенә, бердәм булып тибә, бәхет шул буладыр дөньяда. Уйларымда, җырларымда син, син, син. Өметемдә, бәхетемдә син, син, син. Тугры дустым, сөйгән яр, күкләр кавыштырган пар. Син һәм мин, син һәм мин. Бергә, бергә, дуслар. Җырларымда син, син, син. Өметемдә, бәхетемдә син, син, син. Тугры дустым, сөйгән яр, күкләр кавыштырган пар. Син һәм мин, син һәм мин, син һәм мин, син һәм мин. Молодцы! Саламат Минниханов! Гүзәлем! Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Инде алдагы җырыбызны да Дәвам җырлап итәбез, китәбез. дуслар. Бергәләп җырлыйбыз шулай ук. Без аны караоке форматта ясыйбыз, Ну, әйме? бу җыр алдыннан обязательно репетиция ясап алабыз, дуслар. Бу җырның исеме Ай-яй-яй. Беләсезме, ишеткәнегез Өч кенә бармы? сүз. Ну, Өч репетиция кенә сүз. ясыйбыз. Ай-яй-яй-яй. Бергә? Бергә? Ай-яй-яй-яй. Ә хәзер Сез сез. Отлично. молодцы. Киттек! Ай-яй-яй! Опа! Куллар, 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 куллар. Куллар, дуслар! Опа! О! Әйдә, Салават, бер биеп алыйк әле. Иртән ачсам күзем белмим ничек түзим. Кабатлана үткән көннәрем. Шул ук савыт-саба юмаган кер кайдан? Нигә кирәк миңа бу бәла? Әллә син дә мине уйнап йөри дием, Тикшерәсең көндә эшемне. Арып өйгә кайтам, чәй дә кайнамаган, Эштә бүре улый Әзерме? чама. Ай-яй-яй-яй, ничек яшәрбез болай? Ай, Казан! Супер! Ялгыз яшәве кулай, молодцы! Ай-яй-яй-яй, ничек яшәрбез болай? Сез ялгыз яшәве кулай. Опа, молодцы, бер-беребезгә алкышлар! Бер карасаң уйлап, риза булып сайлап, Кавыштык без ирекәм туясам. Шуның өчен җаным тормыш ямен татып, бергә яшәү Кирәк ут янып. Ай-яй-яй-яй, мәңгегә бергә шулай. Яшәргә язсын Ходай. Ай-яй-яй-яй, мәңгегә бергә шулай. Сез яшәргә язсын Ходай. Рәхмәт, дуслар! Казан булып. Хәзер бөтенебез дә җырлыйбыз. Бер, ике, өч, ике. Мәңгегә бергә шулай. Катырак. Яшәргә язсын Ходай. Бергә киттек. Ай-яй-яй-яй, мәңгегә бергә шулай. Ай-яй-яй-яй, яшәргә язсын Ходай. Ай-яй-яй-яй, яшәргә язсын Ходай. Куллар, дуслар! Бик зур рәхмәт, дуслар! Гүзәлем! Салават Гүзәлем! Салават Гүзәлем алкышлар! Бик зур рәхмәт! Иң стильле дуэт, матур пар, Салават Гүзәлем! Бик зур рәхмәт! Инде без ниһаять шигырьләрне укыдык. Мин үзем дә укыдым һәм инде әлбәттә безнең администратор кызларыбыз барлык шигырьләрдән өч шигырьне сайлап алдылар һәм инде минем сезгә укып китәсе килә. Беренче шигырь. Космосларга очар идем, йолдызларны кочар идем, иреккәем килер ах-вах, бергә очсак Илназ бах диелгән. Гөлназ диелгән, кайда икән Гөлназ, сине бүләк көтә. Гөлназ дигән кыз кем шушы ах-вах бах не, о Алла Ходаем. Кил әле җаным. Алкышлар белән инде күчтәнәчебезне бирәбез, сәхнә түрләренә менегез. Инде алкышларыбызны жәлләмибез. Гөлназ. Алла бирсә, бүген килеп җитә ул. Гөлназ, сине тәбрик итәбез. Бездән бүләк. Кайсы яктан килдегез? Ә? Бөгелмәдән. Иреккәең мондамы соң? Юктыр шул. Инде бездән күчтәнәч татарча солянка дигән MP3 диск сезгә бүләккә. Котлыйбыз! Икенче шигырь Очар идем космосларга. Бер салаватны алып, ятар идем кочагында, айларга хәйран калып дигән. Үзе сөйләп бетерде, үзе чыга, чаба, чаба. Салаватны алырга чыга дип әйтерсең. Чын күңелдән тәбриклибез һәм инде бездән 200 җырдан торган супер MP3 диск. Котлыйбыз сезне чын күңелдән. Әйдәгез әле алкышларга күмик әле. Бу сезгә. Салаватка икенче юлы килерсез, яме? Сөйләштек. Алланың мең рәхмәте. Брат, менә тотып тор әле. Без ошагандыр без, әйме, фигура буенча. Икебез дә гончий порода. Монда сочинение бераз. Мин космоска үзем белән Шараповны алып китәм. Очып әрәм булмасын дип, утыргычка беркетәм. Гәүдәсе дә җиңел генә, әллә ни ашамыйдыр. Космоста бар да исәпле, ризык та янга калыр дигән. Алсу, кая син? Алсу язган. Алсу апа. Миннән точно кала. Алкышлыйк әле, дуслар. Алсу, апа дип тә әйтәсе килми, Алсу туташ дип әйтер идем, килгән. Инде бездән бүләк, э, кайчан очачагымны әйтермен, яме? Көчле алкышлар, бик зур рәхмәт! Әле бит мине дә кайгырткан, әйме? Очып әрәм булмасын дип, утыргычка беркетәм дип. Мин үземне күрдем инде ничек ятканны болай иттереп. Көләбез, шаяртабыз. Инде мин э, сәхнә түренә хәзер чакырасы килә. Дөрестән дә миңа карап, ул кешене сез күз алдыгызга китергәнегез бар. Күбесе мине, мине аның белән чагыштыра. Инде рәхмәт, аның белән түгел. Исән булыгыз. Мин нәрсә әйтәсе килә, менә без ул кеше белән ошаган Каш белән. Безнең мин э, ул туган вакытта әле минем әти дә булмаган, мин дә булмаган, ләкин безне хәзер шундый э, без шундый охшаган. Мин аны минем бабай, сәхнә бабай дип әйтәсе килә. Ул да булса кем? Дөрес, Шамкай, легендар, Татарстан Республикасының халык артисты Бабайчык давай, Рәшит Шамкай! Хәерле кич, кадерле дуслар. Үтерделәр инде шул каш, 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 каш. Ну нишләтим инде мин аны? Үсә бит инде, үсә дә үсә, үсә дә үсә. Аны болай уйлаганда инде хайванның хайванга йон үсә инде дип уйлаулары бар. Менә шушыны Ознакайның первый, беренче ние. Головасы кашымны тарта. Шаяруы булгандыр, менә ничек булгандыр, но ничек кенә булмасын, мине ахыр мамык кәҗәсе дип белде бугай ул менә. Каш. Шәрәфи инде бигрәк. Шәрәфи инде Шамкай син ди, калын кашлы юка башлы, калын каш юка баш. Килешеп тә тора бит, мин әйтәм юка баш. А, ни бит? Баш эшләми дигән сүз бит инде юка баш дигән. Шәрәфи Үтерде инде көнләшеп. Менә хәзер 80-не тулды инде хәзер, әйме? Может быть, китәр берәр, бер тагын бер 10 елдан. Белмим, китмәс, пожалуй. Юк, китмәс. Потому что нигә агач атка атланып чыкты бит. Чаба дигәндә, ни ишарәдер инде малай, машина кирәк дип. Белмим, президент бирерме, юкмы машинаны? Әйе, агач атка. Менә нәрсәгә. Ну, ярар. Шәрәфинең шундый гадәте бар инде аның. Миңа шулай иттереп бәйләнә ул. Ана мыскыл итә ул, Шамкай ди, психбольницада яткан, җүләрләр йортында яткан ди. Бер вакыт ди, Шамкай ди, икенче этажда пес итеп тора икән ди. Тегеннән комиссия килә ди, тегеннән нидән. Шамкай боларны күргән дә качкан ди. Шуннан соң хәзер Моны тотып эзләп тапканнар да ди, Шамкай, нигә син менә безне күргәч качтың дигәч, ә-ә, сидегеннән тартып төшерер идегез бугай дип әйтә ди. Мине Шәрәфи шулай сөйли. Әйе. Менә хәзер 80-е тулды, тугызынчы десятки белән башлады инде, әйме? Но без әле ни, без инде әле барып җитмәдек, барып җитәрбез без дә, Алла бирсә. Но мин аның кебек агач атка атланмыйм, ишарә ясамыйм. Юк, кирәкми. Лучше болай гына. Лучше нәрсә дип әйтим инде? Үзебезнең теге общий транспортта йөрү әйбәтрәк инде, чем унижаться итеп йөрергә. Кесәдә казынам менә, нәрсәләр бар монда? Шпаргалка. Шпаргалка. Шәрәфи шулай иттереп, шуны мине мыскыллап йөри, мин аның турында кайбер нәрсәләрне беләм, болай кешегә сөйләп йөргәнем юк. Ну, Шәрәфинең бер гадәте бар, теге Антиквар әйберләр ярата. Зыян тузга язмаган шунда ни чәйнекләр, ниләр фәлән төгән. Кайда йорт ишәләр, шунда казынып йөри инде ул. Әйме? Шуны нәрсәдер анда бер йорт ишкән җирдә нәрсә Шәрәфи казына дитә икән, шуна Камил Кәримов белән Алмаз Хәмзин моның артыннан барган. Нәрсәдер сөйләнә икән үзе. Нәрсәдер авызга кабып карый, гадәте бар шундый. Аннан соң тагын ни дә, тагын бер фу, бук икән, ярый әле өстенә басмадым дип әйтә. Әйе, Шәрәфи, менә шулай. Әй. Мин моны сөйләгәнем юк, монда гына сөйлим. Моннан чыкмасын. Чыкмасын, ярар. Ладно, ярар, ладно, ярар. Мин менә соңгы вакытларда менә ни, э, вот Шамкайның 20 еллык сөйли торган әйбер. Каян килә бу тавыш? Шамкайның 20 ел элек сөйләгән әйберләрен фәлән фәсмәтән гәзиткә дә басып тора, анда Рәшидә Хәйретдинова кемдер бер хатын инде шушы. Бушка гына концерт карый бер карый торган хатын диделәр аны. Ну менә нишләтәсең? Кая барасың? Һаман да һаман яңа әйберләр чыгып тормый. Чыккан тәкъдирдә дә искерә, бераз искерсә, озаграк торса, яңа булып килеп чыгалар алар. Но Соңгы вакытларда мин шигырьләр яза башладым. Шигырьләр язам, нигә акчарлакка язам. Әллә ни, ни түгел, мин өч куплеттан артык узмый инде ул. Ирем минем, ирем минем, иң авырткан җирем минем. Эчмәсә дә, тартмаса да, һич төзәлмәс чирем минем. Көнләшә ул дус-иштән дә, абзыйдан да, энемнән дә, очып барган кошлардан да, килеп кунган чебеннән дә. Ул көнләшсә рәхәт иде, уйный идем, көлә идем, өзелеп сөя, шуңа көнли дия идем. Ул вакытлар искә төшә ләззәтле бер матур төш кебек, кара көнче өзә бәгыремне һич төзәлмәс яман шеш кебек. Нишләргә соң миңа, нишләргә? Өзәргәме, әллә өзәргәме? Әллә инде балалар хакы дип түзәргәме, миңа түзәргәме? Якын дустым, киңәш бир генә, яшибез бит бары бер генә. Менә бу Акчарлак. Акчарлак газетына ә, менә шулай торып ничектер миңа киләләр. Ниндидер нигә кереп китте инде ул. Шул әгәр ни булса, вакыт берәр нәрсәң бармы дип. Шулай торып, нидә аннан соң мин инде өйдә утырам хәзер. Ну, олыгайдык бит инде, нишләтәсең инде? Кызыклар, сабан туйлар артта кала бара. Шуңа үзеңнән үзең кызык таба башлыйсың. Кешедән эзләп йөргәнче, менә бер дусларга да нитеп язасың, бер-беребезгә ничек ошаганбыз. Так, өстә җилән, башта түбәтәй. Тик аерма шунда, мин гомер буе туры булдым, ә син мин белгәннән бирле күтәкәй. Күтәкәй ялагай кешеләрне әйтәләр. Безнең якта, Самара якларында анда. Менә шундый шигырьләр язгалыйм инде мин. Аннары соң анда бер егет өч пошалым арасында типтердек тә сиптердек, сез алган дәрәҗәләрне күптән элеп киптердек. Аннары соң кара төтен чыгадыр пожар каланчасыннан. Бөркет булып кыяларга менеп күкәй салыр идем, тик узалмыйм тавык куначасыннан. Чамалыйсыздыр инде кем икәнен. Әй, Рөстәм, мин аларга әле генә бая гына сөйләдем дә мин аны. Шундай үзебезне бер-беребездән, ну шулай көлеп өйрәнергә кирәк ул әйберне. Бер-береңнән гаеп эзләп нитсәң булмый. Менә шушы Шәрәфи белән ел, ел талашырга туры килә бит инде аннарысы. Юк, ул үпкәләми, мин дә үпкәләмим, ярар әйтәм. Шулай бара, бара, барсын шул килеш. Монда нәрсә? Ике хатын, ике хатын сөйләшә. Анда ниләр сезнең инде балык бистәсе чиста татарлар бит инде. Мин әллә кайдан ерактан килгән, кая-кая мишәр сүзләре дә бардыр. Мишәрләрне хәзер ерагы итми инде, ятсынмыйлар мишәрләрдән. Деловой халык мишәрләр. Юк, юк та. Бераз менә усаллыгы юк, конечно. Мин бераз гына өстәр идем әзрәк, дегет. Ике хатын сөйләшә. Хәлләрегез ничек? Ярый, әлхәмдүлилләһи шөкер. Ай Алла, сезне начар яшиләр дип ишеттек. Юк, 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 әйбәт яшибез, әлхәмдүлилләһи шөкер. Ай Алла, сезне начар яшиләр дип ишеттек, имеш, хәлләре аерыла. Юк, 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 әйбәт яшибез, күгәрченнәрчә. Гөр, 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 гөр киләбез. Тәрәзәдән әле беребез очып чыга, әле беребез очып чыга, ди. Китереп манчысаң, кая бара инде? Шуннан мужик койма ясый, хатын Кара әле бәрәңге пешергән идем, кер әле тиз генә. Кайнар килеш тәмле булыр. Хәзер бер ике кадак кагам да керәм, хәзер. Яра шунда пакага ярап торыр, пака. Хәзер дип әйтәм бит инде бер ике кадак кагам да. Яра шунда пакага ярап торыр, пакага. Пакага, пакага анаңны сатыйм. Сиңа да пака дип өйләнгән инде 35 ел буе эшереләм дип әйтте ди. Алла сакласын. Алла сакласын, Алла сакласын. Менә бер ни су керә, су керергә төшә бер малай. Малай дип әле менә ни 16 яшьләр буласы да ни. Су буенда бер кем дә юк. Анадан тума чишенә дә хәзер сикерә суга. Уйный, көлә, шаяра, йөзә дигәндәй, чыгарга исә тегене киемнәре янында бер кыз утыра. Бу чыга да хәзер. Нишләп утырасың монда? Ә, ни? А, юк. Бара да, нишләргә хәзер кыз янына чыгарга кирәк бит. Бер тас табып ал, тас. Теге ком арасыннан тас табып ала да, каплана шулай да хәзер кыз янына килә дә. Нишләп утырасың монда? Менә китап укып утырам, ди кыз әйтә. Нинди китап укыйсың? Философия китап укыйм. Алай философия китап укыгач, син минем нәрсә уйлаганымны да беләсеңдер әле, ди егет әйтә. Беләм, ди кыз әйтә. Ә нәрсә уйлыйм ди. Сез инде бу тасның төбе бар дип уйлыйсыз, әйме дип әйтте ди. Легендар Рәшит Шамкай! Легендар ул түгел, легендар. Нәрсә инде ул легендар? Менә, ну, медал, конечно, бар, медал миңа ни. Шәрәфи шушыңа да көнләшә, медал. Кара син күкрәк бит, Жуков, Жуков, әй, кара, кара, әйме. Шәрәфинең аның ни бит, куриный грудь. А медаль таксаң бит, ул өзелеп төшәргә может, Алла сакласын. Ну, тагын ни, Рамил, тагын бер икене генә сөйлим дә, ни. Рәшит абыйның бүген безлимитканың. Юк, юк, ни. Монда бик озак, бик озак кайнаштыгыз. Ни, шуннан мужик, безнең мужикларның бит инде диванда, ни. Хатыны идән юып йөри. Алар комбайныңнан анаңны Хәзер итә, эшен бетерә, шуннан соң кич белән болар йокларга ята, яшьрәк кешеләр булалар, күрәсең инде. Кара әле, карчык, ди, комбайныңны минем якка бор әле, ди. Хатын әйтә, хәзер, ди, синең бер кипкән башагың өчен комбайн кабызып тормыйм әле, дип әйтте. Ди. Татарстан Республикасының халык артисты, барчабызга таныш булган легендар Рәшит Шамкаев. Рәшит Шамкаев. Берне генә. Бер, бер. Менә болай гына сөйлим. Менә шушының хәтле генә сөйлим. Менә шушының хәтле. Банкет бара. Банкет, бик яшь кенә, матур гына бер кыз, 16 яшьлек дип алыйк инде, олы кеше белән танцевать итәләр. Олы кеше белән танцевать итәләр. Шуннан бу, бу кыз сорый, сезгә ничә яшь? Ну, ди, бу мужик әйтә, ирләрнең дә яшен әйтергә ояла торган вакыт җитә инде, ди. Шулай да сезгә ничә яшь? Ну, җитмешләр дип алыгыз, ди бу мужик әйтә. Ә бу кыз әйтә, ә мин сезгә бирмәс идем, ди. Бу мужик әйтә, миңа хәзер кирәкми дә инде, дип әйтә. Рәшит Шамкай! Куллар чабыйк әле. Рәшит Шамкаев. Бик зур рәхмәт, Рәшит абый. Бик зур рәхмәт. Рәшит абый бер чыкса кире кереп китми ул. Менә инде мине Рәшит абый белән һәрвакыт кашлар буенча чагыштыралар. Но минем кашлар барыбер культурныйрак, әйме. Рәшит абыйның кашы бит ул теге, аның маңгаен кыр басу дип алсак, анда кашлар теге яңгыр астына калган печән кебек ул. Җәелеп ята. Ә инде минем кашлар иномарка, Мазда икәнен беләсез. Мин дә баядан бирле сөйлим дә, халык чыгарам. Мин дә бер икене сөйләсәм, ачуланмыйсызмы? Бик зур рәхмәт. Инде дөресен генә әйткәндә, теге күбегез уйлыйсыздыр инде бу Рамил юморист дип, э, юмористлыкка укыган дип. Ну, андый теге юмористлыкка укыта торган белем алу йорты юк ул. Мин үзем 2009 елда тәмамладым Казан театр училищесын драма артистына. Сезнең каршыгызда драма артисты басып тора. Менә әйтегез әле хәзер. Миңа карап елыйсыгыз киләме? Нишлисегез килә? Көләсе килә. Мин үзем артист буларак шундый кызыклы кеше, теге гел приключениегә эләгә мин, гел кызык хәлләргә. Мин үзем бит туганда да нормальный тумаган. Әни сөйләве буенча инде минем мин туганда башым минем кыяр кебек булган. Аннарысын әвәләгәннәр, колакны гына әвәләп бетерә алмаганнар. Мин туганда туган дүрт тә 700. Охо түгел шул. Әни бит минем мишәр, кайтып тагы бер үлчәгән, ике дә 300 чыккан. Әнине ике кило ярымга алдалаганнар. Аннан укырга кердек дигәннән теге студент вакытларны хәтерлим. Казанда укыганда 2005 ел ул. Барыбыз да беләбез инде, трамвайда йөри торган вакыт. Без студент, гел трамвайда инде, безнең проездной бар иде. Кызлар дигәннән бер кызык хәл булды. Кереп утырдым бит инде трамвайга. Авыл гыйбады имеш, утырып торам. Тегендә шәһәр кызы утырган минем янымда. Тегенең итәгендә песи. Сездә песи диләрме, мәчеме? Мачы, конечно, үзебезчә мишәрчә. Маца. Ну, песи инде. Теге песәен сыйпап утыра. Мин янына килдем дә танышасы килә бит. Эй, мәйтәм, матуркай, мин дә шушы песи урынына итәгеңдә сыйпаланып барасы килә дигән идем. Теге миңа, барасың килсә бар, мин бит аны кастрациягә алып барам, ди. Менә шуннан бирле кызлар белән ути-мути юк. Кызык хәл дигәннән, инде әлбәттә теге э, гел сәхнәдә булгач, төрле җирләргә гастрольләргә йөрибез бит инде. Э, менә Рәшит абый инде ул Самара мишәре, мин үзем Буа мишәре. Залда нинди мишәрләр бар икән тагы? Ничек? Норлат мишәр, күптер инде мишәрләр, әйеме? Сиргачныкы бармыни? Нижгарлар бармы? Сиргачлар. Мин нәрсә әйтәсе килә, без бит инде сөйләшәбез, менә мишәр белән татарның аермасы нәрсәдә? Э, татар яши каяңа уңайлы, мишәр яши каяңа выгодно. Мин инде бер юлы бардым э, Ниж, Нижегородский областька инде, анда шундый авыллар бар. Андагы мишәрләр безнеңчә безнең, безнең мишәрләр кебек түгел алар. Сөйләшү дә бүтән анда, алар сөйләшәләр җырлап. Мәсәлән, без кая барасың дигән сүзне алар җырлап, сузып матур гына кая барасың? Качан кайтасың? Тагы ни эшли? Аларны тыңласаң, йоклап китәсең менә. Без бардык гастрольгә, әле ул вакытта мин театрда эшли идем. Э, театрда эшләгәндә Сафаҗай дигән авыл бар анда. Ну, бик күп анда шундый зур авыллар, мишәрләр. Мин аларны дикий мишәрләр дип йөртәм инде һәрвакыт. Мәсәлән, бит инде тамашачылар артист белән концерт беткәч нәрсәгә төшәсез? Фотога, фотога, әйеме? Мин тегендә бардым. Анда ул сүз бүтәнчә икән, мин бит моны белмим. Сафаҗайга килеп төштем, тегендә герой, спектакль куерга җыенам хәзер. Э, аларда ул сүз бүтән. Бер апаң минем фанатка икән, мине танып алды да, яныма килде дә, Шарапов, килгән, килгән, әйдә бер суктырып алыйк әле, ди. Мин әйтәм, исән кайтасым юк ахрысы. Мин шундый каушап калдым, әйеме? Әйтәм, кайсы яктан башлыйсыз? Аларда суктырып алыйк дигән сүз ул фотога төшик дигәнне аңлата. Менә апа җаным, син минем белән суктырып аласың килмиме? Әле ярый монысы чепуха. Киттек икенче авылга. Концерттан соң инде теге спектакльләрдән соң арасың, э, ял итәсе килә, ул арып кайтасың әкертен генә. Күп җирдә гостиницалар юк. Авылда спектакль куйгач, әлбәттә инде кемдер үзенә кертә, шунда кунасың. Бер әбидә кунарга туры килде. Мин инде үзем арыдым. Кайтып барам. Мәсәлән, сезгә арыган кунак килсә, сез нәрсә дип әйтәсез? Бераз ял итеп ал. Менә нормальный кешеләрнең нормальны. Тик инде арыдым инде, кайтып барам, 85 яшьлек әбиләргә кунырга кердек инде, теге әбиең каршы алды, күрде минем арыган икәнне. Арыдыңмы, Шарапов? Мәйтәм, арыдым, әби, арыдым. Арысаң, әйдә, бездә генә җан тартып ал, ди. Соң, мәйтәм, миңа бит 27 генә. Соң бездә 27-дә дә җан тарталар, ди. Бездә бит инде җан тарт дигән сүз. Аларда Әнә бабаң 5 сәгать җан тартты да дальше торып китте ди. Мин шундый күлдем, теге дөрестән дә һәрбер якның үзенең сөйләм теле. Ул якларга барсагыз, курыкмагыз, сезнең белән суктырып алырга мөмкиннәр. Җан тарттырып. Э, менә һәрвакыт яз дибез инде, әйеме? Мәхәббәт, ярату, Инде Алмаз да бая сорап китте, мужикларыгыз яратамы? Теге көненә бер тапкырмы, э, ике тапкыр әйтәләрме диделәр инде. Ярату минемчә төрлечә була инде ул. Татарча мин сине яратам дибез, урысча ничек дибез? Я тебя люблю. Ярый әле, апа, син җаным урысча беләсең. Инглизчә ничек? Абау. Монда инглизчә әйбәтрәк беләләр икән урысчага караганда. Ә французча ничек? Je t'aime. Чуашча? Ничек? Абау җаным, чуаш делегациясе дә бар бит монда. Әле аның иң кызыгын карадым интернетта абхазия телендә мин сине яратам дигән сүз сара бзия бзой. Безнең теге татар колагына бар кайтты бозау суй дигән кебек кенә ул. Аннан соң бар бурятия теле. Бурятия телендә мин сине яратам дигән сүз бишамай дурлаха. Элек хәтерләсәгез, ТНВ каналында бара иде бразильский сериал татарча перевод белән. Хәтерлисез микән? Хуан Карлос, Педро, Хуанита. Менә күз алдыгызга китерегез, Хуанита елап утыра ди. О, Хуан Карлос, мин сине шундый бишамай дурлаха идем. Син мине дурлахать итә алмадың. Мин әйбәтрәк бишамай дурлаха таптым. Ул мине точно дурлахать итәчәк. Инде колакка кызык. Һәм инде соңгысы, э, минем өчен бик кызык булды, Белоруссия телендә мин сине яратам дигән сүз конкретно. Я тебя кахаю. Менә апа җаным, син мине кахаешмы? Юк, син мине кахаешмы, юкмы? Килеп җитәм бит хәзер, кахаешмы, юкмы? Башын селкеп өлгерде. Минем теләк шул сезгә. Вакытны аласым килми. Һәрбер вакыт бер-беребез белән күрешеп, сөеп, сөелеп яшәргә насыйп булсын. Миннән сезгә кил, утыр яныма. Киттек, дуслар, куллар, Казан! Ишетелмисез? Балкон! Әйдәгез бергәләп. Буя! Бу! Бигәләр! Ал кирәк, гел кирәк димәдем Күңелгә ут салдың, шуңа сайладым Өзелеп яраттым, үземә караттым Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә Кил утыр яныма, ял булсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Кил утыр яныма, ял булсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Кәефләр ничек? Ишетелмисең? Син генә бел генә күңелдәм Сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә Сөям сине дидең, җаным минем дидең Хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә Кил утыр яныма, ял булсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Кил утыр яныма, ял булсын җаныма Сөеп кара әле бер тагын да Кайда куллар барыбыз да бергә? Һәр көн күрешеп булмый. Син минем күңелнең кояшы, Ходайдан сораган бәхет юлдашым, бирче бир кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән. Әйдәгез бергәләп. И, кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма. Сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма. Сөеп кара әле. Китек бергә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагын да. Сөеп кара әле бер тагын да. Сөеп кара әле бер тагын да. Мин нәрсә әйтәсе килә, хөрмәтле тамашачылар, мин дә залга шушы сәхнәгә чакырасы килә. Мин барыгыз да беләсез, Буа районыннан Адав Толымбай дигән авыл бар. Безнең күп шәхесләр чыккан шушы Озерный дигән бер урамда без яшибез. Сул якта Раил Садриев, уртада мин, уң ягымда Рафаил Латыйпов. Рафаил абый атказанган артист, Раил абый атказанган, мин атказанган булырга хыялланган. Менә мин нәрсә әйтәсе килә, дөрестән дә шушы юмор жанрга, жанрына Мине әйдәп баручы авылдашым, укытучым, Буа дәүләт сатира театрының җитәкчесе, Татарстан Республикасының атказанган артисты Раил Садриев. Мин шуннан чыгарга яратам шуны. Хәерле кич, Казан! Аргансыздыр инде. Аргансыздыр. Балкон сәлам. Сез күренмәсәгез дә сез бар, мин беләм. Монда утлар. Э, былай, мин теге кыска тотарга тырышам. Телефоннарыгыз булса төшеп барыгыз, кирәге чыга барыбер. Звонок полициягә. Нәрсәләр булган? Наряд чыгып китә, тегеннән наряд доклад бирә. Иптәш полковник, монда бытовуха. Что значит бытовуха? Монда бер 38 яшьлек хатын Иренең башына алты тапкыр Кукмара табасы белән манчыган. Нәрсә өчен? Свежий юган идәнгә аяк киеме белән баскан өчен. И чё? Ничего, мужик үлем хәлендә РКБга озаттык. Ә хатынны кулга алдыгызмы? Юк әле. Нәрсә көтәсез? Идән кипкәнне көтәбез. Вообще, дөньяда дуслар булу иң яхшы әйбер. Дуслар ике дус, ике ахир, гомер буе бергә, бергә укыганнар, бер партада, балалар бакчасыннан бергә, солдатка, армиягә киткәндә кайтканнар, бер вакытта өйләнгәннәр. Ну, заманалар үзгәргәч, берсенә инде иман нуры иңгән, күрәсең, дин юлына баскан, ә икенчесе теге шул безнең шикелле балабол. Хатын-кыз күрсә, борылып карый, машина күрсә, тотып карый, или наоборот. Менә шул бала бул дигәне җомга көнне, җомга көнне килгән теге дусты янына. Иман нуры иңгән дусты янына. Озак күрешмәгән, о, Сәлим, о, Хәлим, икәү кочаклашып чәйләр эчкәннәр. Ничек каян килеп чыктың, шулкадәр шатмын. Гозерем бар. Бала бул әйтә. Сөйлә, но син миңа обещай. Үтисең. Син минем бердән бер дус, конечно үтим. Алайса болай. Син бүген җома намазына барасыңмы? Барам. Пожалуйста, намаздан соң мулла абзыйны задержи. Ник? Мин аның хатыны белән гүлә әйтәм, өстебезгә кайтып кермәсен. Ах, син хайван, син обещать иттең. Беренче һәм соңгы тапкыр бүтән мондый белән килмә. Пух, пух, пах. Намаз бетә, мәчеттә. Теге мулла абзыйның башын әйләндерә башлый. Пәйгамбәрләр тарихы сорый. Ә бит ул аятны, бу хадисне. Тегесе сәгать ярымнан соң шикләнә башлый мулла абзый әйтә. Энем, чё ты син минем башны әйләндерәсең? Чё ты не то? Әй, хәзрәт, алды да белмим, алдарга җыенганым да юк иде. Минем бер дивана дустым бар, бер хайван. Ул сезнең хатыныгыз белән гүләйтте, шул сорады. Әй, энем, ул син дивана хайван. Минем хатын үлгәнгә инде 5 ел, ул синең хатын белән гүләйтә торгандыр. Вот. Ну, Былтыр мин милиция турында күп сөйлим, прокуратура турында сөйләгән бар. Теге миннән сорыйлар, менә энергетиклар турында беләсең берәр нәрсә? Мәдәм юк, ветеринарлар турында беләм. Чөнки Буада веттехникум бар. Безнең Буа веттехникумын совет заманында отличныйга бетереп, отлично эшләп, яхшы күрсәткечләргә ия булып, теге заманнарда Сомалига монда кеше ашый торган бер илгә, Африкага доктор Айболит иттереп җибәргәннәр 5 елга. Ну, мондый акча да бара, доллар да бара. Эй, тегендә дә үзен күрсәткән, ничә фил, анда ничә бегемот. Аның хисабын белмиләр. И теге халык шул хәтлек рәхмәтле, моңа бүләк итеп, аларның иң зур бүләк горилла бүләк иткәннәр. 2 метр ярымны горилла. Бу әйтәм, миңа нәрсә ул кирәкми, пожалуйста, алыгыз кирәк. Юк, бу безнең иң зур бүләк. Иң бүген миңа кирәк. Әгәр алмасаң, безне ачуландырасың. Без ашап та җибәрергә можем сине. Ә мин ничек алып кайтам? Тегенәгә уколлар кадап, самолетка утыртып, теге бит ничек кулатып тегене кайтып төшә, теге һаман йоклый. Аны бит инде аэропортта бәреп калдырып булмый, иртәгә зоопаркка илтермен дип, таксига кертеп утырта, алып кайта. Төнлә кайтып туктый подъезд янына ничек хатын 5 ел күрмәгән, балалар, ничек горилла белән килеп керәсең инде. Урамда да калдырып булмый. Әле ярый менә хатын-кызлар бар шундый безнең. Аллаһ рәхмәте яуган хатын-кызлар. Алар обычно беренче квартирада, беренче подъездда торалар. Дежурный нидә. Шунда звонокка баса, Машаға, Маша килеп чыга, ой, Вася! 5 ел, ой, ой. Слушай, Маша, Аэропортта менә бергә эшләдек, дустым. Эчә белми. Исерде. Хайван кебек. Син дә кунсын инде. Пожалуйста, пожалуйста. Күптән мужик, мужик күргән юк. Мужик исе калыр хоть йортта. Ятсын, кереп ятсын. Тегене кертеп калдыра, үзе менеп китә. 5 ел күрмәгән балаларны, хатынны. Иртән уянып китсә, Килеп төшә, наверное, уже все, Маша юк. Горилла. Тегендә полициядер инде. Йөгереп төшә. Звонокка баса, ишекне асып җибәрә шундый канәгать. Бәхетле көләч сезде Маша. Әй, Вася. Алланың изге рәхмәтләре яусын. Күптән мужик заты күргән юк иде. Ул дустың төн уртасында айнып китте. Бер чиләк чибәрәңгене умырып бәрде. Помой белән эчеп җибәрде. Тунын да салмыйча өстемә менеп ятты. Иртә таң сәгать 8-дә ровно сикереп торды да, тәрәзәне ачты да, Күрәсең, электросетьтә эшли, провода буенча эшкә китте дип әйтте. Менә, ярар. 23 февраль бер мужик кайтып керә. Тиз генә барып, холодильникны ача, теге урыс малаен чыгара, бер 100 грамм сала үзенә, и попугай килеп төшә өстәлгә. Моның попугае бар. Миңа да. Ну, син бит хайван, эчә белмисең. Сал. Без йортта ике генә мужик, син һәм мин. Ну, смотри. Иртәгә пахмилдән интегеп, хатын тавышы белән, теща тавышы белән, үзеңнең каһәр суккан тавышың белән, аракы бетергә, сүрәм! дип чиный башласаң, бер каурыйны калдырмый, бер җының калмый. Сал. Бер шешә бетә, ике шешә, попугай йоклап кала өстәлдә. Мужик икенче көнне керсә, кухняга теге тәрәз төбендә йөри попугай. Баш тубал хәтлек. Тәрәзәләре пластик. Центральное отопление. Квартирда җылы. Ни хаҗәтемә кирәк инде ул йоннар миңа дип әйтте ди. Шулай. Ну, аннан соң инде теге Рәшит абый инде 20 ел молодец, бер, бер белгәннәрен сөйли. Теге яхшы дога өйрәнгән шикелле. Мин дә бер сөйләгәнне сөйлим дә, ну, бөтен җирдә халык шул хәллек теге зарыгып көтеп ала. Ну, сез аңлагыз, мин 14 октябрьдә туган, көз көне, яңгыр, шыксыз. Минем туган көнне аракы эчәргә ярамый, чөнки кайтасы бар. Авылларда теге жидкий асфальт. Ике исерек кайталар, төнлә, көзге төн, 14 октябрь. Бармак төртсәң күз чыга, бер нәрсә күренми, шомлы. Мишәр әйтмешли, апарәгә басканнар, апарә диләр бездә ул балчыкны. Без закрепители балчык дигәнне. Берсен берсе күрмиләр, 2 метрда басып торалар. Бусының кесәсендә башлаган ярты кайткач эчәргә. Исән-сау кайтып җиткән хакка. Бу кесәсендә зур гына кыяр закускага. Прекрати эту. Кыяр сүзеннән шул хәл. Ярар, яхшы. Не? Басканнар э, төгез әйтә. Гали. Гали дим. Нәрсә? Ничек кайтабыз? Атлап. Соң атлап булмый бит. Әйдә кинодагы кебек. Нәрсәдәге кебек? Кинодагы шикелле. Нинди кино? Сугыш турында. По-пластунски, что ли? Юк, иңне-иңгә терибез дә. Сталинград батырлары кебек кайтабыз. А, миннән дә күп эштең башың эшли. Хәзер ул иңнәне табарга кирәк баштан. И башлана стыковка. Миллиметрлап әкертен генә караңгыда. Тавышка. О, булса. Пук! 20 минуттан соң. И 20 минут ял. И китәләр. Тегесенең бит шешә монда. Бара төшкәч, бусы югала. Вәли, син кайда? Вәли! Вәли, син кайда, Вәли? Вәли, мин сине югалттым, Вәли! Зинһар ташлап китмә, Вәли! Вәли, мин куркам! Акырма, мин монда. Кая? Балчыкка баттым, кулын алып булмый. Ал инде әйдә тизрәк, кайтасы иде. Хәзер попробую. Алып та җибәрә тегенең битенә ләш балчык тагы. Болай да күрми тагы балчык. Ә үзе теге аккуратный исерек. Костюмнары буялмасын өчен ике кулын немец пленный шикелле күтәргән. И кайталар. Бусы. 10 метрдан туктый. Тагын ник туктады? Тышка чыгасы килә. Нишлисең килә? Тышка чыгасы килә. Соң без болай да тышта бит. Пес итәсе килә. Соң нит? Не могу. Куллар балчыклы. И чё? Ничего, помоги, а? Син нәрсә, совсем что ли? Юк, постоянно. Әйдә тизрәк китә бит. Шулай дигәч, тегесе ярдәмгә китә. Яңгыш юлда кесәгә кереп китә. Азаплана азаплана теге кыярны сөйләп чыгара. Булды инде. Мин бер нәрсә дә сизмим. Әйдә инде тизрәк. Сизмим дим. Тотып торырга неприятно. Хәзер тукта, хәзер алайса тукта. Ой, син. Булдымы? Хәзер. Әйдә тизрәк. Булды. Обратно керт әйдә. Мин аны кертә алмыйм. Ник? Ул өзелеп китте. Нишләде? Өзелеп китте дим. Өзелде? Ну? Сиздем мин аны. Сиздем. Бот буйлап кайнар кан акты. Рәхмәт. Ну, була торган хәл нишлисең? Алайса болай. Мин инде теге гафу итегез, олыгая башладым. Акыл керәм или кергәне чыгып барган хуттамы тукталды, ничектер. Хәзер мин теге, мәдәм мин маймыл дип кенә уйламасыннар. Мин Шигырьләр укый башладым. Шуңа күрә сезгә бүләккә бүген бәйрәм белән бер килеп, бер җылап та алырга кирәк. Менә бу шигырь диагноз барыбызга да. Бүгенге кешеләргә, бүгенге менә шушы мәзәк заманда, шушы дөньяда гомер итүче барыбызга да. Ай, телефоннарыгыз булса кабызыгыз. Тыңларсыз кайткач. Нәби Дәүли. Бәхетлеме кеше дөньяда? Ай тулганда җиргә туса да, бишегендә килеп ятканда, күз тиярлек матур булса да, бәхетлеме кеше дөньяда? Туган җирен анам димәсә, анам диеп янып көймәсә, чишмә суын учлап эчкәндә, йөрәгендә шатлык сизмәсә, ник тугансың кеше дөньяга? Бәхетлеме кеше дөньяда? Киемнәре ефәк булса да, сандугачлар сайрап торганда, бакчалардан гөлләр җыйса да, бер тапкыр да кайгы күрмәсә, бер моңланып җырлый белмәсә, арып талган ялгыз юлчыга түрләрендә урын бирмәсә, Кем булгансың кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Төзегәне мәрмәр булса да, хикмәтләре көмеш савытта, өстәлендә ташып торса да, тир тамчысы битен юмаса, кулларында сөял булмаса, гомер буе икмәк ашап та, тозлы тирнең тәмен тоймаса, Тук булганмы кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Тормыш юлын җырлап үтсә дә, асыл ярлар аңа үзләре йөрәкләрен бүләк итсә дә, мәхәббәтнең кадерен белмәсә, үз йортына бала килмәсә, иртән торып көләч елмаеп, әткәй диеп килеп кермәсә, ник яшисең кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Чит җирләрдә солтан булса да, гөмбәзләрен бизәп алтынга, мәрмәрләрдән йортлар корса да, туган җирен кайтып күрмәсә, туган җиргә ятып үлмәсә, язлар җиткәч, чәчәк куярга кабренә дуслар килмәсә, ник килгәнсең кеше дөньяга? Ник яшәгән кеше дөньяда? Бәхетлеме кеше дөньяда? Рәхмәт. Мин хәзер сәхнә түренә чыгачы артист, минем яшьтәш. Мин бик хөрмәт итәм бу кешене, алдында да, артында да. Чөнки ул менә шундый принцип белән яши. Мин үзем дә шундый принцип белән яшәгән кешене яратам, үзем дә шулай яшим. Әнгамәт Наваевның шундый, мин аны чыгарыр алдыннан укыйм шигырен. Миңа әллә нинди сүзләр дә язалар кайвакытта, мин бер генә шигырь җибәрәм, все, вәссәлам. Ят бер авыл аша үтеп барам. Хау-хау килеп этләр сәламли. Исем кушылмаган кечекләр дә капка астына пысып ләң-ләң ди. Шул чагында имән күсәк алып, туктап сугышырга кирәк тә. Этләр белән эт буласы килми. Кечекләре белән бигрәк тә. Үз юлымны әкрен генә дәвам итәм. Юлым дөрес булгач, ис китми. Кечекләрнең елап өрүләре мыек бөртеген дә селкетми. Каршы алыгыз, Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров! Мин сине кояштан эзләдем, йолдызга сибелде карашың. Айлардан эзләдем, белмәдем. Гап-гади җиремнән табасың. Эзләдем, эзләдем бик озак, ә үзең булгансың якында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Эзләдем, эзләдем бик озак, ә үзең булгансың якында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Мин сине күкләрдән эзләдем, эзләдем, ышандым, табасың. Син үзең кояшым икән бит, таптым да туктаусыз янасың. Эзләдем, эзләдем бик озак, ә үзең булгансың якында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Эзләдем, эзләдем бик озак, ә үзең булгансың якында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Мин сине бик озак эзләдем, юлларым абынды, югалды. Бер караш мәхәббәт табышты, йөрәккә синең җыр уралды. Эзләдем, эзләдем бик озак, ә үзең булгансың якында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Эзләдем, эзләдем бик озак, ә үзең булгансың якында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Эзләдем, эзләдем бик озак, ә үзең булгансың якында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Мин сине күргәчтен аңладым, ярату зурлыгы хакында. Ярату зурлыгы хакында, ярату зурлыгы хакында. Тагы бер карт хәерле кич, хөрмәтле җыр яратучылар, юмор яратучы тамашачыларыбыз. Башкортстанда иҗат итүче Мөдәррис Газетдинов иҗат иткән җыр булды. Буа шәһәрендә иҗат итүче Гөлнур Айзатуллова шигыренә язылган җырны башкардым. Җырның исеме Эзләдем дип исемләнде. Инде мин сезнең берегездән дә хәлләрегез ничек дип сорамыйм. Авыз ачучылар да бар, кайтасыгыз килә. Шуңа күрә инде алдагы җырым инде Ярату гел янып тора дип исемләнер. Шушы көннәрдә генә Татарстанның халык артисты исем алган Фирзәр абый Мортазин иҗат иткән көй. Эльмира Җәлилова, Ярату гел янып тора. Ярату гел янып тормый, сүрелә диләр хисләр. Кабатланмый имеш язын, йолдыз санаган кичәләр. Хисләр сүрә дигән сүзләр, хак түгел хатта гына. Яши, яши саф сөюнең кадере арта гына. Хисләр сүрә дигән сүзләр, хак түгел хатта гына. Яши, яши саф сөюнең кадере арта гына. Яшь чагында бергә шатлык, кайгысын күрмәгәнебез. Без бит әле ул чагында ярата белмәгәнебез. Хисләр сүнә дигән сүзләр, хак түгел хата гына. Яши, яши саф сөюнең кадере арта гына. Синең белән үткән көннәр бер мизгел кебек кенә. Яши, яши, сөю тәме бетердем белеп кенә. Хисләр сүнә дигән сүзләр хак түгел хата гына. Яши, яши, саф сөюнең кадере арта гына. Хисләр сүнә дигән сүзләр хак түгел хата гына. Яши, яши, саф сөюнең кадере арта гына. Яши, яши, саф сөюнең кадере арта гына. Кадере арта гына. Яши, яши, саф сөюнең кадере арта гына. Сез яраткан Татарстан Республикасының халык артисты Рөстәм Закиров. Рөстәм Закиров. Бик зур рәхмәт, Рөстәм абый. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, апалар, абыйлар, әбиләр, сеңелкәшләр, энекәшләр дип эндәшәсе килә. Нәрсә әйтәсе килә? Сезгә карыйм да, Алланың мең рәхмәте яусын. Килгәнегез өчен, килгәнегез өчен, түзгәнегез өчен мең рәхмәт. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.